Маттай бәйән иткән яхшы хәбәр. Беренче бүлек. Гайсаның нәсел шәҗәресе. Ибрахим һәм Давуд тоҡымынан булған Гайса Мәсихның нәсел шәҗәресе. Ибрахим Исхакның, Исхак Якубның, Якуб Яһуданың һәм аның ағай инләренең әтисе. Яһуда Тамардан туған Перес һәм Зирахның әтисе. перес хисронның хисрон рамның рам Аминадапның, Аминадап Нахшонның, Нахшон салмонның салмон Рахаптан туған бұғазның бұғаз руттан туған абитнің Абит ишайның ишай дауд патшаның әтесі еді дауд уринің хатынынан туған сүлейманның сүләйман рихабғамның рихабғам Абияның, Абия асының асы аафатның шафат Йорамның, Йорам Узияның, Узия Ятамның, Ятам Ахазның, Ахаз Хизақияның, Хизақия Миннашының, Миннашы Амонның, Амон Йошияның әтисі иді. Исраил халқы күшіләп Бабилге күшірілу дәуірінде Йошияның оғылы Якиния һәм аның агай инләре туды. Бабилгә кичтәп күчерелгәннән соң Якинияның оглы Шихалты ел туды. Шихалты ел Зируббабылның, Зируббабыл Абихудның, Абихуд Ильякимның, Ильяким Азурның, Азур Садықның, Садық Ахимның, Ахим Ильютның, Ильют Ильгазарның, Ильгазар Маттаның, Маттан Якубның, Якуб Мэриямның Ире Йосафның әтисииды. Мэриямнан Мэссих дибаталған ғайсият туды. Ибрахимнан Даудка қадар барлығы 14 боң. Давыдтан алып Бабилгә кишлеп күшерелгән вакытка кадәр 14 буын һәм Бабилгә күшерелеп Мәсих туганга кадәр 14 буын булды. Гайсаның тууы. Гайса Мәсихның тууы менә булай булган. Анасы Мәрйәм Юсуф белән ярашылган булган. Әмма алар никахлашканчы Мәрйәмнең изге рухтан балага узган ачыкланган. Ире Юсуф исә тәгъва кеше буларак Мәрйәмнең ятқа калдырмасы өчен ярашыуны яшыртынгына әзергән ниетләгән. әмма ул бу турда уйлап бергәндә түшендә аның янына Раббы фәриштасе килеп: "Дауд нәселендә булган Юсуф, Мәрйәмне хатын итеп алырга қорықма. Қорынында йөрткән баласы изге рухтан. Ул ир бала тудырачак. Синаңа Гайса дип исем кушарсың. Чөнки ул үз халкың гүнәхләрдән гыткарашак" Бұлар барысы да Раббының пиғамбер аша, мені ғиффәтлі қыз ауырға қалып уғыл табашақ. Аңа Имануил деп исем құшарлар дигән сүзләре ғамәлге ашысын үшін болды. Имануил, Аллахы бізнің білен деген наңлаты. Йосуф йоқысынан уянғаш, Раббының фәріштәсі нәрсә құшқан болса, шуны үшләді. Ул Мәрямге үйленді. Әммә Мәрям ұғылын тудырғаншы, Йосеф аңа яқнаймады. Балаға ул Ғәйсә дип исем ҡушты. Маттай. Икенше бүлек. Йылдызсыларның килеүе. Ғәйсә Хирут патша идәр әйткәндә Яһудия җирендәге Бәйтлехим шәһәрендә туды. Көн чыгыштан йылдызсылар Иерусалимгә килделәр. Яһудиләрнең яңа туган патшасы кайда дип сорадылар алар. Біз күн шығышта аның елдызын көрдік, Әм аңа табыну үшін сәждә қылырға деп келдік. Херут патша бу хақта ишеткәч хафаға түшті. Аның белән бірге бүтін Иерусалим да хафаланды. Халықның барлық баш руханиларын һәм қанун білгішлерін жиып, улалардан мәсихнең қайда туарға тиешілігін сұрады. Яхудия жеріндегі бәйтліхім шәхірінде чөнки пиғамбар арқылы Аллаһа булай дип әйткән. Син яһудә җирендәге бәйтле син яһуданың биек шәһәрләреннән һеч ким түгелсин. Чөнки синнән юл башыча чыгачак. Ул халкым Исраилнең китүчесе булачак. Шуннан соң Херод йолдызчыларны яшертен чакыртып алып, алардан йолдызның тигал калыккан вакытын белиште. Һәм аларны Бәйтлехимгә җибәреп, барыгыз, бала хакында барында җинтекләп билишегез. Аны тапкач миңа хабар итегез. Мин дә аңа сәҗдә кылырга барыр идем диде. Патшаны тыңлаганнан соң йолдызчылар юлга чыктылар һәм күн чыгышта күргән йолдыз алларыннан барды. Бала булган урынга килеп җиткәч туктады. Йолдызны күреп алар шундый шатландылар, шундый сөендләр. Йолдызчылар иге кергәч баланы һәм анасы Мәрьямны күрделәр бала каршында сәҗдә қылдылар. Аннары хәзина сандықларын ашып, аңа алтын, ладын һәм мир дигән хуш исле майлар бүлә гиттләр. Төшләрендә Хирот янына кире килмәскә дип кисәтү алгач, башка юл белән үз илләренә кайтып киттләр. Мисрга кашу. Алар китү белән Раббы фәриштәсе Юсуфның төшендә күренеп, баланы анасы белән алып Мисрга кашу мин сиңа әйткәнгә кадәр шунда қал, чөнки Хирут баланы табып үтерергә ниятли диде. Ул тырып анасы белән баланы алды да төнлә Мисрга китте. Хирут үлгәнче ул анда калды. Бу исә Раббының пигамбар аша Мисрдан чакырып алдым мин үземнең угылымны дигәннәре гамәлгә ашсын өчен булды. Сабыйларны үтерү. Үзенең йылдышлар тарафыннан алданганын күреп, Херод бик ярсыды. Ул Бейтлехимдәге һәм аның тирәсендәге 2 яшьлек һәм шуннан кичрәк ир балаларын үтерергә буйырды. Баланың туу вакытын йылдышлар әйткән сүзләрдән ачыклады. Иремия пигамбар аша әйтелгәннәр шулай гамәлгә ашты. Рамах шәһәрендә бер тавыш, ашыргаланып, иңрәп ялаган тавыш ишетелә балаларын кызганып рәхилә елыганда һич кемнең юатуын теләми чөнки инде балалары юк мисырдан әйләнеп кайту херот үлгәннән соң мисырда йосыфның төшендә раббының фәрештәсе күренеп тор баланы анасы белән алып исраил җиренә әйләнеп кайт баланы үтерергә теләүчеләр инде үлделәр диде йосыф торды да анасы белән баланы алып исраил җиренә китте Әммә Яһудиядә атасы Хирут урына Архилай патша идәр әйтеүен иштеп, Йысыф анда барырға ҡурыҡты. Төшөндә кисәтеү алғаш, ул Галилея өлкәсенә китте һәм Насара шәһәренә барып урнашты. Пиғамбәрләр арҡылы аны Насаралы дип атарлар дигән сүзләр шулай ғәмәлгә ашты. Маттай, үшінші бөлік. Шумдырушы яхьяның уағазләуі. Ул көннәрдә Яһудиә шүленә шумдыручы Яхья килде. Ул тәүбә итегез, күкләр патшалыгы инде бик якын дип игълан итте. Ишагыя пигамбар шулдә әнә бер авыз яңгырый. «Раббыға юл әзерләгез. Аның барыр тур айтығыз» дип Яхья турында әйткән иде. Яхьяның үстендә дия яныннан хәстәрләнгән кием, әбилендә күн кайыш иде. Ашаган ризыгы саранча һәм кыр балы Аның янына Иерусалим халқы һәм бөтен Яһудия белән Урдун буе төбәгендә яшәүчеләр килә иде. Килүчеләр үзләренең гынахларын таныдылар һәм Яхьяларны Урдун елгасында шумдырды. Суга шумдырылырга дип күп фарисейларның һәм саддукиларның килүен күреп, ул аларга: "И сез ялан Башыгызга төшәсе Аллаһа ашы ярсуыннан кашып кутыла алырбыз дигән фикерне ким әйтте сезгә? Тәубәгә ихылас ихлас күңелдән икән шигез белән раслагыз. Атабыз Ибраһим бит, кутылырбыз дип кенә уйламагыз. Сезгә әйтәм. Аллаһа әнә шул ташлардан Ибраһимга балалар бар кыла ала. Агач тамыр янында балта әзер ята яхшы җимеш 1 метрган һәр агачны кисеп утка ташлыйлар. Мин тәүбә итүгезнең билгісі итеп сезне суга шумдырам. Әмма артымнан килүче миннән кудрәтлерәк. Мин аның аяк киемнәрен күтәреп йөрергә дә лаек түгелмен. Ул башкарган чумдыру изге һәм ут белән булыр. Аның кулында җилгәргеш, ул ашлыкны ындырда җилгәреп, бұдайын айрып килетенә салыр әкибәген сүнмәс утта яндыр дип әйтте ғайсаның суға чумдырылуы шул вакытта урдун елгасында яхья тарафыннан суга чумдырылуы өчен галилиядән ғайсә килде яхья исә аны туктатырга тырышып син мине чумдырырга тиеш ә син миңа килгәнсең диде хәзер шулай булсын без аллаһының ғәдел ихтиярын шулай итеп үтәргә тиеш диде аңа шуннан соң яхья риза булды гайсә чумдырылып судан чыккач шық, юк күк капусы ачылып китте һәм ул үзенә аллаһы рухының күгәрчен рәвешендә иңүен күрде күктән бу минем сөекле угылым, ул минем қуанышым» дигән тавыш килді. маттай дүртенче бүлек Гайсаның Иблис тарафыннан вәсвәсәгә өс салынуы. Шуннан соң рух Гайсаны Иблис тарафыннан вәсвәсәгә өс салу өчен шүлгә яртып алып китте. Ризык капмыша 40 көн һәм 40 тин уздырып, Гайса бик нык ашыкты. Аздыручы Иблис аның янына килеп, "Әгәр син Аллаһы угылы булсаң, бу ташларга бойыр, икмәккә әйленсеннәр" диде ғайса аңа бұлай деп жап берді. Кіші икмәк беләнгенә түгіл, Аллаха әйткән һәр сүз белән яши деп язылған изге язмада. Шуннан соң иблис аны Иерусалимгә изге шәһәрге алып килеп, Аллаы йыртының иң бийк урынына китереп бастырды һәм Әгәр син Аллаха уғылы болсаң түбәнгә ташлан ді. Изге язмада әйтелгән бит, Аллаы синең турда фәрештәләрне әмер бирер. Алар сине кулларына күтәреп алырлар. Аякларың таш кабынмас. Анда Раббы Аллаңны сынама дип язылған язылган дип җавап бирде Гайса. Аннар Иблис аны бик-бик тауга алып менеп, дөньяның барлык патшалыкларын һәм аларның бөтен зиннәтен күрсәтте. Һәм әгәр йөз түбән капланып миңа табынсаң, буларның һәммәсен сиңа бирермин диде. Кит иблис дип җавап бирде Гайса. Изги язмада язылган: "Раббы Аллаңа табын, аңа гына хезмәт ит." Шуннан соң иблис аны қалдырып китте. Һәм янына фәрештәләр килеп, Гайсага хезмәт күрсәтте. Гайсаның хезмәт итә башлавы. Яхьяның зинданға утыртылуы хақында белгәннән соң, Гайса Галилеяга китте. Насараны калдырып китеп, ул Галилия күле янындагы Забулун һәм Нептали җирендәге Капернаум шәһәренә барып урнашты. Бу исә Ишагыя пәйгамбар аша әйтелгән нәр гамәлгә ашсын өчен булды. Забулун җире, Нептали җире. Диңгезгә алып баручы юл Урдун аръягындагы Галилия мәҗусиләр иле. Караңгылыкта яшәүче халык кичле яқтылықны күрде үлем қараңғылығында яшәүчеләр өчен нур балкыды. Шул вакыттан алып гайсә тәубәгә килегез. Күкләр патшалыгы инде бик якын дип игълан итеп йөрде. Гайсәнең беренче шәкертләре. Галилея көле яннан үтеп барганда, гайсә бер туган кардәшләрнең Петр дип аталган Шимон һәм Андриның күлгә ятма сауларын күрде. Алар балыкчылар иде. Миңа ярыгыз, мин сезне кишә алаучы тәрмин дейді аларга ғайса». Алар шунда ук йәтмәләрен калдырып аңа ярд Аннан киткәч, ғайса башқа бер туған кардашларын, Зибәдай огылы Якубны һәм Яхьяны күреп алды. Алар аталары Зибәдай белән бергә кимәдә йәтмәләрен сиптиләр иде. Ул үзине йерергә өндәде. Алар шунда ук кимәне һәм аталарын калдырып гайсыга ярд Ғайсәнің ғилім беруі сауықтыруы. Ғайсә бүтін ғалилия жерінде ғибәдәтханәләрді ғилім беріп, патшалық хақында яқшы хәбәрне селеп, халықны түрлі ауруылардан һәм ширләрдән сауықтыры берді. Бүтін сүрия буйлап аның хақында хабар таралды. Янына түрлі ауруылардан һәм интіктіргі ширләрдән жафаланғанларыны, жинлерні, Янек белән авырганнарны һәм паралич суққанларны алып килделәр. Гәйсә аларны сауықтырды. Аның артыннан Галилеядән, Ун каладан, Иерусалимнан, Яһудиядән һәм Урдун аръягыннан килгән халык төркемнәре йөрде. Маттай 5нче бүлек. Таудагы вагыз. Халык төркемнәрен күреп, Гәйсә тауга ул утыргач янына шәкертләре килделәр. Шин бәхет. Гайсә аларга гылым биреп сөйли башлады. Рухи яктан фәкыйрләр бәхетле, чөнки күкләр патшалыгы аларныкы. Хәсрәт кичерүчеләр бәхетле, чөнки аларны юатырлар. Юашлар бәхетле, чөнки алар җирне мирас итеп алырлар. Тақволыкка ашыккан һәм сусаган кешеләр бәхетле. Чинки аларның ул тиләге үтәләр. Шафкатьлеләр бәхетле. Чинки аларга шафкать күрсәтәләр. Соф күңеллеләр бәхетле. алар Аллаһын күрәләр. Татулык урнаштыручылар бәхетле. Чинки аларны Аллаһы балалары дип атарлар. Тақва булганнары өчен изәрелтләнгәннәр бәхетле. Чинки куклер патшалыгы аларныкы. Кешеләр сезне минем аркада хурлаганда, изәрлекләгәндә һәм сезгә каршы төрле явызлык эшләгәндә сез бәхетле. Шатланыгыз һәм куанагыз, чөнки күкләрдә сізге әҗри зур булачак. Сезгә кадәр яшәгән пигамбәрләрне дә шулай зәрлекләгәннәр. Тус һәм яктылык. Сез җир тузы. Әгәр тыз үз тәмен жуйса, аның тәмен ничек кайтарырсың? Ул чыгарып ташланып кешеләрнең таптавыннан башка һич нәрсәгә ярамас. Сез дөнья яктысы. Тау башындагы шәһәр күренми кала алмас. Шулай ук шәмне яндыргач, аны шүлмәк астына куймыйлар, кирисенчә шәмдәлгә утырталар һәм ул идәгләрнең барысын яктырта. Яхшы эшләрегезне күреп, көктәге атагызны данласыннар өчен сезнең яктылык та кишләр алдында шулай балкысын. Канун һәм пигамбәрләр. Минем хакта Муса канунын яки пигамбәрләр язганнарын юкка чыгарырга килгән дип уйламагыз. Мин юкка чыгарырга дип түгел, башкарырга дип килдем. Сезгә хак сүз әйтәм. Жир һәм күк юкка чыкканчы Канунның бер генә сызыгы да юкка чыкмаячак, барысы да тормышка ашырылачак. Шулай итеп, кем дә кем бу иң кичкенә әмерләрнең дә берәрсен бузып, кишләрне шуңа иретсә, ул кеше күкләр патшалыгында иң түбән киши дип аталар. Ә кем аларны үтәп, башкаларны да үтәргә иретсә, ул кишне күкләр патшалыгында биек дип атарлар. Сизгә әйтәм, та қолығы ғыз фарисиларны қыннан, хам канон білгішларны кыннан істін болмаса, куклер патшалығына кірмэя шексіз. Утру хам ашу тату турында. Ата-бабалары ғызға утир ме? Кышу труши лайық дейлгәнні сіз ішиттігіз. Амин сізге айтам, туғанна ашу татуши хыкым етілуға лайық, туғанна ярақсыз деп айтуши ісе, Югары киңәшмо алдында җавапка тартылуга. Ә инде ахмақ дип әйтүше яханнам утына лаик. Шуңа күрә әгәр Аллаһка бүләк алып барганда туғаныңның сиңа каршы берәр нәрсәсе булуы, мәзбәх алдында исә төшсә, бүләкңне шунда калдырып тирәп, башта туғаның белән татулаш. Аннан соң гына кире килеп бүләкңне бир. Бирәү синең белән дагы валашып, сине алып барса, Әлі юлда шақта дағвалы ішні жайға сал. Йогы ся, ғайып ляушын сіне хикімшіга китірір. зиндан хызмэтші тапшырыр. Хам сіне зинданға я барлар. Сина хақ сөз айтам. Бурышыңның ақтық тыйынне қадар бери битірмейше, аннан шығалмасын. Зина қылу хам айрыл шу турында. Зина қыл ма дейб айтілгәнні сіз ішіттігіз. Әмін сізге әйтәм. Хатын кызга җинси тилек белән караучы күңеленнән инде зина кылган була. Әгәр сине уң күзең өс васвасәгә салса, аны умырып алып читкә ташла. Бүтән тәнең җәһәннәмгә ташлануга караганда бер агъзаңны югалтуың синең өчен яхшырак булыр. Әгәр сине уң кулың гынахка төшсә, аны шабып читкә ташла. Бүтән тәнең җәһәннәмгә ташлануга караганда бер агъзаңны югалтуың синең өчен яхшырак болыр. Тагын берәрсе хатынын айырып җибәрә икән, аңа талақ хаты бирсин дип әйтелгән иде. Ә мин сезгә әйтәм, әгәр ир кеше зина кылудан башка сәбәп аркасында хатыны белән айырылышса, ул хатынын зина кылуга тәрә. Айырылган хатынга әйләнгән кеше дә зина кыла. Ант итү турында. Ата-бабаларга ялган ант итмә, Раббы каршында берген антыңны үтэ дип әйтелгәнне дә сез ишеттегез. Әмин әйтәм, бөтенләй дә ант итмә. Күк белән дә ант итмә, чөнки ул Аллаһның тәхите. Жир белән дә ант итмә, чөнки ул Аллаһның аяк басу Иерусалим белән дә ант итмә, чөнки ул бөек патшаның шәһәре. Башың белән дә ант итмә, чөнки шәшәңнең бер-бер тигин генә дә ак яки кара итә алмыйсың. Сіззнең әе дегән сөдегіз әе юқ юқ болсын. Шуннан артық һәммәсе ибіестән бола. Уш алу турында. Сіз күзгә күз һәм төшкә тиш дейлгәнне ишеттегіз. Ә мин айтам. әйтәм. Үеңе яуызлық қлошыға қаршы килмә, Оң яңағыңа суққан кешегә сул яңағыңны да қой. Берәрсе сине хөкемгә тартып, күлмәгеңне алырга теләсә, аңа иске киемиңне дә бир. Берәрсе сине бер ара җир үтәргә мәҗбүр итсә, аның белән бергә ике ара үт. Синнән сораучыга бир һәм бурышка алырга буш итмә. Душманнарыгызны яратыгыз. Якыныңны ярат, душманыңа нәфрәтлән дип әйтелгәнне ишеттегез. Ә мин сезгә әйтәм, дошманнарыгызны яратығыз, һәм сезне зәрлекләүчеләр өчен дуга кылыгыз. Шулай эшләп күктәге атагызның балалары булуыгызны күрсәтерсез. Чөнки Аллаһы кыяшны явызлар ичендә, рәхимлеләр ичендә чыгара. Һәм яңгырны тақваларга да, тақва булмаганнарга да яудыра. Әгәр сез үзегезне яратучыларны гына яратсагыз, ул чакта Аллаһы сезгә ни өчен әҗир бирер? салым җыючылар да шулай итәләр түгелме Сіз, Сез дусларыгыз белән мының сәламләшсәгез, моның искитәрлек нәрсәсе бар? Мәҗусиләр дә шулай эшләмиме Шулай булгач, күктәге атагыз камил булган кебек, сез дә шулай камил булыгыз. Маттай 6 бүлек. Хәйр садақа биру турында. Тақва эшләригызны кешеләргә күрсәтүдән сақланыгыз. Юк исә күктәгә тагыздан әҗер алмассыз. Шуңа күрә садақа биргәндә ул хақ тәқискырып йөрми. Кешеләр аларға мақтау яудырсын дип гыбадат ханаларда һәм урамнарда ике еллар шулай эшлиләр. Сезгә хақ сүз әйтәм. Алар тулсынша әҗерләрен алдылар. Ләкин син факиргә садақа биргәндә Гердәмен яшрын эшләнсин өчен сол кулың, уң кулыңның ни эшләгәнен белмәсин. Яшрын кылынган һәм мәшне күрүче атаң сиңа әҗиреңне бирер. Гайсаның дуга кылырга йөрәтүе. Дуга қылғанда 200лләр кебек булмагыз. Алар барысы да күрсин дип гыйбадатханәләрдә һәм юл чатында басып дуга кылырга яраталар сезгә хак сүз әйтәм. Алар тулысынча әҗирләрен алдылар. Әсин дига кылганда бүлмәңә кирип, артыңнан ишигеңне яп һәм күзгә күренмәгән атаңа дуа кыл. Яшырын кылынган һәм мәшне күрүче атаң сиңа әҗиреңне бирер. Дуа кылганда мәҗүсиләр кебек буш сүзләр әйтмәгез. Дуаларыбызда күп сүзләр әйтсәк, Илаһларыбыз безне иштер дип уйлыйлар алар. Аларга охшамагыз. Атагыздан сораган шуук нәрсәгә мохтаж булуыгызны ул белә бит. Ә сез булай дига кылыгыз. Күктәге атабыз исемин изге дип икрар ителсин. Синең патшалыгың килсин. Күктәге кибек җирдә дә синең ихтиярың гамәлгә ашсын. Кендәлек икмәгебезне безгә бүген бир. Без дә үзебезгә явызлык кылучыларны кичергәндәй, безнең явыз син кичер. Безне сынауга душар итмә, ә явыздан сакла. Кишләрнең гаеп эшләрен кичерсәгез, күктәге атагыз сезнекен дә кичерер. Ләкин сез үзегез башкаларны кичермәсәгез, сезнең гаеп эшләрне күктәге атагыз кичермәс. Ураза тоту турында ураза тотканда ике йөзлеләр кебек караңгы шырайлы булмагыз үзләренең ураза тотуларын кешеләр күрсен дип алар шулай моңсу булып йөриләр сезгә хақ сүз әйтәм алар әҗирләрен тулысынча алдылар ә син исә ураза тотканда чәчләреңне майла һәм битеңне ю шунда синең ураза тотуыңны кешеләр түгел күзгә күренмәгән атаң гына күрер яшрин эшләнгән бар шаршларны көрүше атаң сиңа ажриңне бирер. Шын хазина. Җирдә үзегезгә байлык җыймагыз. Анда аны кия тапый, ул тутыга караклар урлап чыга. Әмма сез хазинаны күп Анда аны кия дә тапамый, ул тутыкмый да, караклар да кирип урлап чыкмый. Хазинаң кайда булса, күңелең дә шунда болыр. Күзләр кешене яктырта торган чырактыр. Күзләрең якты икән, үзең дә яктылык белән тулырсың. Ләкин күзләрең тынык булса, бүтән тәнең болыр. булыр. Әгәр ишиңдәге яктылык караңгылык икән, ул вакытта караңгылык турында нәрсә әйтергә? Борчылмагыз. Берәү дә ике хужаға хезмәт итә алмас. Берсен яратмас, ә яратыр. Бсенә туғыры болыр, әкенісі санға соқмас. Аллаһыға да байлыққа да бер юлы хезмәт ит алмасыз. Шуңа күрә мин сізгә әйтәм. Жан ра үшін нәрсәбілән туқланым һәм нәрсә әшим, ттәнемне қаплары шін нәрсә ейем дип біршыылмағыыз. Жан ризықтан тән ейемнән мөмерәк түгелмессің. Құшышларға қарағыыз, Алар әәшмиләрдә урмиларда ашлықны ашлыкны амбарларга да салмыйлар. Шулай да аларны күктәге атагыз тойындыра. Ә сез кышлардан кадерлерәк түгелмисин? Кайсыгыз кайгырганга карап үз гымырын бер сағатка булса да узайтала. Киим ишин ник бір шуласыз? Кыр шешәкләренә карагыз. Алар нише үсәләр? Эшләмиләр дә, ирләмиләр дә. Әмма сезгә әйтәм, Хәтта Сөләйман патшада ни кадәр мәһәбәт булмасын, аларның берсе кадәр дә алмаған. алмаган. Бүген қырда үсеп утырган әйртәгә ушаққа ташланасы үләнне Аллаһа шулай киендерә икән, сезне ничек киендермәсен дейінде, сай иманлылар. Шулай итеп, ни ашарбыз, ни ишәрбез, ни киярбез бізді борчылмагыз мәжүсиләрнең төп кайгылары шулдыр. Ә буларның һәммәсенә мохтаҗ булуыгызны күктәге атагыз белә. Барыннан да бигрәк Аллаһының патшалыгын һәм гадил ихтиярын излегез. Һәм буларның барысы да сізге насиб ителер. Иртәгә булачак көн өчен борчылмагыз. Ул үзе хакында үзе кайгыртыр. Һәр көннең үз мәшәкатьләре җитәрлек. Маттай 7 бүлік. бөлек. Бирәүне дә hükм итмәгез. Бирәүне дә hükм итмәгез. Сезне дә Аллаһа hükм итмәс. Нинди hükм белән hükм сіз siz дә шундый hükм белән hükәм итерсез. Нинди өлшен белән өлшәсәгез, sizгә дә шундый өлшен белән өлчә биреләр. Ни шәксин туганның күзindəги шу биртиген ә үз күзеңдәге бүрәнәне сизмисең. Үз күзеңдә бүрәнә булганда син туғаныңа күзеңдәге шүпне алым әле дип әйтә аласың. Ике йөзле Әлек үз күзеңдәге бүрәнәне шығар, аннары инде күзләрең яхшырак күрер һәм туғаныңның күзендәге шүпне ала алырсың. Изге нәрсәне бирмәгез, алар сезгә бырылып үзегезне бутарлар, инжегизни дуңгызлар алдына сипмәгез. Алар инжегизни аяклары белән таптарлар. Сурагыз, излегез, шакыгыз. Сурагыз, сезгә бирерләр. Излегез, табарсыз. Шакыгыз, сізге ашарлар. Чөнки һәр сыраучы ала, излеуче таба һәм шакучыга ашалар. Арагыздан кайсыгыз икмәк сыраучы угылына таш ул балык сырағанда қайсығыз ялан берер. Әгер сіз яуыз кішілер болып та балаларығызға яқшы бүләкләр бере біләсіз икән, көктәгі атағызның өзіннен сырағанларға яқшы нәрсәләрне беруі шыпхәсіздір. Кішілерінің сізге нәрсә шләуләрін тіләсәгіз, өзігіз де аларға шуны шләгіз. Муса қануының һәм пиғамберлер язғанларының мәгънәсе шундадыр. Тар капка. Тар капкадан кирегез. Чөнки һәлакәткә илтүче юл җиңел, капкасы да киң, һәм күпләр шул капкадан киралар. Ә тормышка кире торган капка кыссан, юлы тар, һәм аны азлар гына таба. Ялган пигамбәрләр. Янығызға сарық ябынып ябунып келуше ялған пегамбарилерден сақланығыз. Ишінде йыртқыш бұрилер алар. Сіз аларны жимишлеріне қорап танырсыз. Куген куағыннан юзим, тигенектен инжир жиялар маный. шулай, яқшы агач, яқшы жимиш, ә нашар агач, нашар жимиш біре. Яқшы ағаш, нашар жимиш, нашар ағашта яқшы жимиш біре алмай яхшы җимеш бер метрган һәр агачны кисеп утка ташлыйлар. Шулай итеп, ялган пигамбәрләрне җимешләренә карап танырсыз. Күк патшалыгына миңа хакимем, хакимем дип әйтүче һәр кем түгел, ә күктәге атам ихтиярын үтәүче генә керәшәк. Қиямәт көнендә миңа күпләр хакимем, хакимем без синең исеминнән пигамбәрлек итмәдикме ни? синең исемең белән җиннәрне қуып чыгармадыкмы ни? Синең исемең белән башка күп кудрәтле эшләр эшләмәдекме ни дип әйтерләр. Менә шул вакытта мин аларга сезне явызлык кылучыларны мин һеч кайчан белмәдем. Китегез янымнан дип җавап кайтарырмын. Ике тизүче. Шулай итеп, сүзләремне иштеп, аларны үтәүче һәркем үзенең йортын таш өстенә салган ақыллы кешегә ақшаған. Яңғыр яуып, елгалар ташып, кичле җилләр исеп, шул йортка ябырылған, Әмма ол җимерелмәгән, чөнки таш нигез өстенә салынган булган ул. Ә инде иштип тә сүзләремне үтәмәүче кеше үзенең йортын ком өстенә тизгән акылсыз кешегә охшаган. Янгыр ташып, шул Хаманың жимірліуі қытыш-қыш болған. Гайса сүзлерін тамамлағаш, аның иратулерінен халық хайран қалды. Шынки ол, қанун білгішіс мантугыл, әбәлки хакимлеккә ия болған киші кибік иратты. Маттай, сигзинші булик. Гайсаның махаулыны сауықтыруы. Гайсә таудан төшкәч, артыннан күп халык ярды. Менә янына бер махау шири белән авыручы кеше килеп тис һәм: "Әфәндем, әгәр теләсәң мине тазарта алыр идең" диде. Гайсә кулын сузып аңа арында һәм: "Әйе, тилим, тазарын" диде. Шунда ук махаулы кеше тазарды. Шуннан соң Гайсә аңа: қара берәүгә дә силисе булма." Ләкин руханиға барып күрен һәм терлуеңның билгесе итеп Муса қанунында тәләп ителгән бүләкне китер ди ді. Йөз башының қызмәтчесен сауықтыруы. Ғәйсә килгәч, аңардан әрдәмсырап берйз башы килде. Әфәндем, минем хезмәтшем иде паралиштән бик нық қазапланып ята. Мин барып аны сауықтырырмынды дейді гайса. Әфәндем сине үз йортымда кабул итәргә мин лайык түгелмен дип җавап бирде аңа юзбашы. Син әйт һәм минем хезмәтчем савуга шак. Мин үзем дә бу сынаудагы кешемен. Үземнең дә кул астымда бар. Аларның берәрсенә кит дисәм, китә, икенчесенә кил дисәм, килә. Хезмәтчемә моны эшлә дисәм, эшлей. Моны иштеп гайса хайран калды һәм артыннан ярып баручыларга булай диде сезгә хак сүз әйтәм. Исраилда мондый ишануны һич күрмәгән иде. Мин сезгә әйтәм, көн чыгыштан һәм көн батыштан күпләр килеп, күк патшалыгында Ибрахим, Исхак һәм Якуб белән бергә мәҗлистә утырырлар. Ә патшалыкка ия булырга тиешле кешеләр читкә, караңгылыкка куып чыгарылырлар. Анда ялау һәм тиш шыгырдату булыр. Шуннан соң Гайса йөз башына үйіңе қойт, сеңа иманың шабылсын дейді. Қызметшісі шул сағатта ұқ сауықты. Қайсәнің көпләріні сауықтыруы Қайсә пітірінің үйіне һәм әм қойнанасының қызышып, ауырып ятуын көрді. Қайсә ул хатынның қолына қағылғаш, қызышуы шунда ұқ бітті. Ол тұрып, Ғайса құрметіне табын әзірлі башлады. Ә инде кич Гайса янына җин қағылған күп кешеләрне алып килдләр. Ул үзенең сүзе белән явыз рухларны куып чыгарды һәм бөтен авыруларны савыктырды. Шуның белән ул сырхауларыбызны үз истенә алды, авыруларыбызны күтәреп алып китте дип Ишагыя пигамбар әйткәннәр тормыш кашты. Гайсага ярга тилаучларның Тире яғындағы халық төркімнәрін көреп, ғайса шәкіртләрінә күл аръяғына шығарға құшты. Шунда аның янына қанун білгішләрінен бір әу келіп, «Устаз, сен қояғына барсаң да, мин артыңнан барырмын» дейді. Түлкілерінің үннәрі, құшларының ұялары бар. Ә әдәм оғылының баш түртір орны юқ деп жауап берді ғайса. Икінші бірсі, шәкіртлерінің қойсыдыр, аңа бұлай дейді. Әфәндем, име кайтып әүәл атамны күмеп килергә рөхсәт ит. Ләкин аңа миңа ияр, үлеләрне үле өлі булганнар үзләре күмсен диде. ғайсаның давылны тынычландыруы. ғайса кимәгә кирип утырды, аның артыннан шәкертләре дә иярде. Кинәт кул үстендә кичле давыл күтәрелде. Долқыннар кимәгә бик каты итеп бәрделәр. Һәм аңа су кирде. Әгъисә йоклап ята иде. Шәкертләре килеп аны уяттылар һәм "Хакимебез қытқар, батабыз" дип кычкырдылар. "Ни өчен сез шундый куркак сай иманлылар?" диде улаларга. Әгъисә тирәп җилне һәм күлне тыйды. Һәм үле тынлык урнашты. "Кем соң ул? Җилдә, күлдә буйсына аңа" дип кишләр таң калды. Гайсаның җин кагылган ике кешене сауықтыруы. Гайса арғы як ярдагы гадара җиренә килгәч, кабер мәгарәләрдән аңа каршы җин кагылган ике кеше килеп шықты. Алар шундый усал болған ки, хәтта ул юлдан һич ким үтә алмаған. Аллаһ угылы, сиңа бездән ни кирәк? Син монда безне вакытыннан элек газапларга килдиңме дип кычкырдылар алар. түгел зур дуңгыз китеп утлап Җиннәр, әгәр безне куып чыгарсаң, дуңгыз күтүне җибәрсә дип үтендләр аңардан. Барыгыз дип җавап бирде Гайса. Җиннәр кишләрдән чыгып дуңгызлар ишенә кирдләр. Шундук бүтән күтү тикә ярдан күлгә ташландыда батып үлде. Ә күтүчеләр исә качып киттләр. Алар шәһәргә йөгереп кайтып, барысы хақында сөйләделәр. Җиннәр кишләр белән ни булганын хәбәр иттләр. Мене бөтен шәһәр халқы ғайса қаршына килді. Аны күреп, алар аңардан өзләрінің жерінден кетуін өтінділер. Маттай, тұғызыншы бөлік. Ғайсаның паралиш суққан кішіні сауықтыруы. Ғайса кимәгә кіріп, күлне кеште, һәм өзі әшеген шәһәргә келді. Мене бірнеше кіші Паралич суккан ауруны ятагы белән күтәреп, аңа китерделәр. Гайса аларның ишануларын күреп ауруга, "Кыю бул, угылым, синең гынахларың кишерилде" дип әйтте. Шул вакытта канун билгечләре эшләреннән генә бу кеше кифр сөйли диделәр. аларның ни уйлауларын билеп, ни ишин күңелегездә шундый яшар уйлар дип сорады. Нәрсә Гынахларын кишерелди дип әйтүме? Әллә тырда йөрип кит дип әйтүме? Ләкин сез хәзер адам угылының җирдә гынахларын кишерергә кудрәте барлыгын билерсез. Шул шагыйса паралич суккан кешегә мөрәҗәгать итеп, тырда ятагыңны алып иеңә кайт диде. Тегесе тырып иеңә кайтып китте. Моны күреп торган халык куркышып калды һәм кешеләргә шундый кудрәт биргән Аллаһыны данлады. Гайсаның маттайны шақыруы. Шул урыннан китеп барганда, Гайса салым җыя урында утыручы Маттай исемле кешене күрде һәм миңа яр диде. Маттай турып артыннан китте. Гайса аның үйне ашка килде. Анда күп генә салым җыючылар һәм башка гынаһлылар җыелып, Гайса һәм аның шәкертләре белән бергә ашап утырдылар. Фарисилар моны күреп шәкертләргә әйттеләр. Ни өчен устазыгыз салым җыючылар һәм гынаһлылар белән бергә ашап утыра? Гайса моны иштеп, табиб сәламәт кешеләргә түгел, ә авыруларга керәк. Барыгыз һәм мин курбаннар түгел, рәхим шәфкатьлем дигән сүзләрнең мәгънәсен ирәнегез. Мин бит тақва кешеләрне түгел, гынаһлыларны чакырырга килдем, дип җавап бирде ураза тоту хакында сурау. Шуннан соң янына шумдыручы Яхьяның шәкертләре килеп, без һәм фарисиларның шәкертләре еш ураза тотабыз. Ни өчен синекләр ураза тотмыйлар дип сорадылар. Гайса аларга кияу әле янларында шакта туйдагы кунаклар кайгыра аламы? Әмма килер бер кияуны алар янынан алып китәрләр. Әнә шул шакта алар ураза тотарлар. Иске киемгә яңа тукымадан ямаулык салмыйлар. Чөнки яңа ямаулык утырып, иске тукыманы тарттырыр һәм тишек тагында зурайыр. Яңа шарапны иске турсыкка салмыйлар. Юк исә иске турсык тишелер дә, шарап та агып битәр. Турсык та әрәм булыр. Киресенчә, яңа шарапны яңа турсыкка салалар. Шул вакытта шарап та турсыкта сакланып калар дип җавап Гайсәнең үлгән қызны һәм авыру хатынны тирелтүе. Гайсә шулай сөйләп торганда, янына яһудиләр башлыгының берсе килеп, тис шукты һәм әлегенә кызым үлде. Әсин янына килеп, истенә кулларыңны куйшы һәм ул тирелеп китәр дип әйтте. Гайсә урыннан тырып шәкертләре белән шул шартыннан китте. Шул вакыт 12 ел дәвамында кан килүдән интиккән бер үрқыр. хатын Ғайсаның артыннан келіп, үс киімінің шабуына ұрынды. Ол киіміне гіне қағылсам да сауғыр идім деп ұйлаған иді. Ғайса бұрылып қарады да аны көріп, қыю бол қызым, сені шануын сауықтырды дейді. Шул вақыттау қатын сауықтырылды. Башлықлың иіне кіргәш, Ғайса онда мәтәм кейлерін ойнаушыларыны, әм илаушылар түркімін көріп, кейтігіз қыз бала үлмәгән ул өл йықлы дейді. Ағардан көлә башладылар. Ләкин халык иден шығарылғаш ғайса бүлмәгә кереп, қызның қулынынан тотты һәм қыз тұрып басты. Бу хақтағы хәбәр бөтін тире яққа таралды. Ғәйсәнең ике суқырны һәм тілсіз кішені сауықтыруы. Ғәйсә аннан артынан ике суқыр иерді. Давуд оғылы бізні қыз деп қышқырдылар алар. Ол егэ киргеш бу суқырлар янына келдилар. ғайса алардан, «Ярдам ите алоумасыз шана деп сұрады. "Әйе, фәндәм деп жоаб бирдилар алар. ғайса аларның кузларына қағылды, һәм шана болсын сізгэ дейді. Аларның кузлары ашылып кетті. ғайса аларға қара бу хақта бер кем дә белмәсен дип қаты кисәтеп әйтте әмма алар киткәч аның хакында бөтен тирә яқта сөйләп йөрдләр алар китәм дигәндә гайсә янына җен кагылган телсез кешене китерделәр гайсә җенне куып чыгаргач телсез кеше сөйләшә башлады моңа халык хайран калып исраилдә бер кайчанда мондый хәлнең булганы юк дип әйтте ләкин фарисилар ул җиннәр башлыгы ярдәме белән җиннәрне куып чыгара дип каршы сөйләделәр. Гайса гыйбадатханәләрдә гылым биреп, бүтән шәһәрләр һәм авыллар буйлап патшалык хакындагы яхшы хәбәрне игълан итеп, халыкны төрле авырулардан һәм ширләрдән савыктырып йөрде. Ул халык төркемнәрен күреп қызғанды, Алар күтүчеләре булмаган сарыклардай біршылған һәм таралган иделәр. Шол шақта гайса шәкерлерне әйтте. Урас ашлық күп ә урақшылар аз. Шуңа күрә үз ашлығын урып алу үшін эшшеләр җибәрсин деп ашлық хужасына ял барығыыз Маттай, уның ще бүлек. Уники шәне сайлау. Ғәйсәүзенең янына уники шәкерін чакырып алып аларга явыз рухларны қуып чыгару һәм төрле авырулардан, төрле ширләрдән сауықтыру кудретен бирде. Менә ул 12 исеме. Беренчесе Петр дип аталган Шимон һәм бер туган кардашы Андрей, Зибадай углы Якуб һәм бер туган кардашы Яхья, Филип һәм Бартуламай, Томас һәм Салым җыучы Маттай, Халфай углы Якуб, Таддай, Крашчы Шимон һәм Гайсага хиянат титәшәк Искариот. Гайсаның 12 шәкертен җибәрүе. Насихат биреп Гайса менә шушы 12 юлга азатты. Башка халыкларга бармагыз һәм Самарияның бер шәһәренә дә кирмәгез. Бигрәк тә Исраил халкының югалган сарыклары янына барыгыз. Барганда исә Күкләр патшалыгы инде якын дип хәбәр итегез. Ауруларны савыктырыгыз, үлгәннәрне тирилтегез, махаулларны тазартыгыз, җиннәрне куып чыгарыгыз. Бушлай алдыгыз, бушлай бирегез. Билбау яншыгызга салу өчен үзегез белән алтын да, көмеш тә, бакыр акча алмагыз. Биш тәрдә, алмаш күлмәктә, ояк аяк киемдә, юл таягы да алмагыз. Эшләгән кеше үзенә ризык бирелүгә лаиқ. Берәр шәһәр яки авылга килгәч, лайықлы кешене табып, киткәнше аның өендә калыгыз. Игә кергәндә иминлек теләген әйтегез. Әгәр идәгеләр лайықлы булса, сез теләгән иминлек анда булсын. Ә лайыксыз булса, иминлегегез үзегезгә кире кайтсын. Ә берәр йорт яки шәһәрдә сезне кабул итмише, сүзләрегезне тыңлап та тормасалар, бу йорттан яки бу шәһәрдән киткәндә Аякларгыздан тузанны кагып төшергез. Сизгә хак сүз әйтәм. Киямат көндә Сәдун белән Гамура шәһәрләренең хәле ул шәһәрнекене караганда җиңелрәк булыр. Боласы изәрлекле Мин сезне сарыклар, сыман, бүреләр арасына җибәрәм. Шуңа күрә яланнардай акыллы һәм күгәршиннәрдай эшкirsез булагыз. Кişиләрдән сақланагыз. Алар сізні мәхкәмәләргә тапшырып хөкем итәрләр. Гыйбадат ханаларында камшыларлар, патшалар каршына минем аркада алып барырлар. Сез аларга һәм халыкларга шаһитлек бирерсез. Үзегезне мәхкәмәгә алып барганда нәрсә һәм ничек силәр без дип хафаланмагыз. Сезгә ул сагатта нәрсә силәргә кирәклеге белдерелер. Әйткән сүзләрегез сизнеке булмас. Сезнең аша атагызның рухы силәр. Кардәш, ата баласын үлемгә тапшырыр. Ә балалар ата-аналарына каршы чыгып аларны үтертер. Минем аркада барысы да сезгә нәфрәт белән карар. Әмма ахырга кадәр чыдаган кеше кутылыр. Бер шәһәрдә зәрлекли башласалар, башкасына качыгыз. Хақ сүз әйтәм. Сез Исраилның барлык шәһәрләрен әйләнеп чыгарга өлгергәнче, әҙәм уғылы киләчәк. Шәкерт үзенең остазынан өстен булмый. Хезмәтче дә үзенең хуҗасыннан өстен булмый. Шәкерт исә остазы кебек, ә хезмәтче хуҗасы кебек булса, шул җитә. Йорт хуҗасын билзе бул дип атыйлар икән, идәгләрен инде бигрәк тә шулай дип атарлар. Кемнән куркырга кирәк? Шуңа күрә ул кешеләрдән курыкмагыз başылый қалмас йәшерен нәрсә һәм белəс һ берер юқ. Мин сізгә қараңыда сөəəнəне күн яқтысында сөəгіз. Пшылдап әйткәннəе ey түбәərinән иғылан итегез. Бәдәне үтереп тә жанны үтеррі алмаушыlardan құықмағыыз Күберәк жанны да бәддәnni дә жəһәəнәмə һәләк итеші алллаыдан қрqғыыз. 2кііп бер бақыр сатыла түгелме? Әмма алай да аларның берсе дә атагызның рөхсәтеннән башка җиргә төшмәс. Ә сезнең хәтта башыгыздагы һәр шәш бер дә санаулы. Шулай итеп, курыкмагыз. Сез йөр йөр шыпшыклардан күпкә кадерлерәк. Мәсих артыннан бару. Кешеләр алдында мине иқрар итүшене, мин дә күктәге атам алдында иқрар итәрмен. Ә инде берәрсе кешеләр алдында миннән ваз кичсә, мин дә күктәге атам хызурында аннан ваз кичәрмен. Мине җиргә тынычлык китерер өчен килде дип уйламагыз. Мин тынычлык китерергә дип килмәдем, әмма кылыч алып килдем. Мин угыл белән атаны, кыз белән ананы, килен белән қойнананы аерырга дип килдем. Кеше өчен үз индәгеләр душман булыр. Атасын яки анасын миннән артык яратучы миңа лайык түгел. Угылын яки кызын миннән артык яратучы миңа лайык түгел. Үз хашын алып миңа иермәгән кеше миңа лайык түгел. Җанын үзе өчен сакларга тырышучы кеше аны югалтыр. Ә минем хакка җанын югалткан кеше аны табар. Сизне кабул итүче мине кабул итә. Ә мине кабул итүче мине җибәрүчене кабул итә. Пиғамбәріні пиғамбәр болған үшін қабыл етуші пиғамбәрінің әжірін алыр. Тақуаны тақуа болған үшін қабыл етуші тақуаның әжірін алыр. Шушы ин түбәнлерінің бірсіне шәкіртім болған үшін бір шын аяқ салқын су хақ сүз әйтем. Ул кеше әжірсіз қалмас. Маттай, 11-ші бөлік Ғайсәнің шумдырушы яқьяға жауабы. Райса үзеннең 12 шәкиртына нәсихат биреп битергәч, башка шәһәрләрдә гыйлем биреп һәм вагазлап йөрәргә дип, аңнан китеп барды. Шымдыручы Яхья исе, зинданда шақта Мәсихнең кылган гамәлләре хакында ишеткәч, аңордан килергә тиеш булган зат синме, әллә бу тән беревнәкке тикме дип сұрарға шәкиртларын җибәрде. Гайсаларга җавап биреп барыгыз күргәннәрегезне һәм ишеткәннәрегезне яхяга кайтып сөйләгез. Сухырлар янә күрә, аксаклар йөри, махаллар тазарына, шуқраклар ишетә, үлгәннәр тирелә һәм фәкыйрләргә яхшы хәбәр игълан ителә. Минем хакта кем шикләнми, шул бәхетле диде. Яхья шәкертләре киткәндә Гайса халыкка Яхья хакында сөйли башлады. Сез шулга нәрсә бардыгыз? Жилдә тирбәлә торган камышны карарга дипме? Нәрсә карарга бардыгыз инде сез? Купшы кием кигән кишенеме? Әбит купшы кием кигәннәр сарайларда яшиләр. Ул шақта нәрсә карарга бардыгыз? Пәйгамбәрнеме? Әйе. Мин сезгә әйтәм, ул пәйгамбәрдән дә биегрәк. Изге язмада менә мин алдыңнан хәбәршимне җибәрәм. Синең алдыңнан ул юл әзерләр деп язылған сөзләр аның турында. Сізгә хақ сүз әйтәм. Хатын қыздан туған кішләр арасында жұмдіруші яхъядан бейігерәк һич кім булмады. Шуңа қарамастан Күләр патшалығында иң кешесі деп хисапланушы да аңардан бейгерәк.Чұмдіруші яхя күннәрінән алып бүгінгә хәтлі күктләр патшалығы шеңкірәш бара әм кіш құыушылар аны қылға түшрәләр барлык пәйгамбәрләр һәм бөтен канун Яхьяга кадәр пәйгамбәрлек иттләр. Әгәр кабул итәргә телисез икән, ул килергә тиешле Ильяс. Кулагы булганнар ишетсен. Бүгенге буынны кемгә тиңләп була? Алар без сезгә күңелле киләр уйнадык, ә сез биемәдегез. Без кайгылы җырлар җырладык, ә сез кайгырып яламадыгыз дип Базар майданында бер-берсенә бір кышкырып утыручы балаларга охшый яхья килде. Ашамый да, шәрәп тә һәм кешеләр аңа ишин кагылган диләр. Әдәм угылы килде, ул ашыйда да, алар күрегешче. Менә бирән ишкеше салым җыучыларның һәм гынаһларның дусты диләр. Ә Аллаһның зирәклеге үзенең эшләре белән хак дип исбат ителә. Тәүбәгә килмәгән шәһәрләр. Аннан соң Гайса мғжзаларның күбесе эшләнгән шәһәрләрне тәүбәгә килмәгән нәречен шелтәлей башлады. Каайғы сиңа хразин, қайғы сеңа бәйт сайда. Әгәр сездә кылынған мғжзалар сур һәм сидон шәһәрләрендә күрсәтелгән болса, алар күптән инде тупас киемнәргә төрренеп һәм көлгә утырып тәүбә итәрләр иде. Ләкин сезгә әйтәм, қииямәт көнендә сурур белән сидонның хәле сзнікенә қарағанда жеңелерәк болыр. Ә, ішленсе, Лэкин, сізге, әйтем, күнінде, қайсы, ә, Әй Капернаум, әллә сине күкләргә күтәрләр дип уйлыйсыңмы? Юк. Үлеләр дөньясына төшерелерсең. Әгәр синдә кылынган мөгҗизәләр Садумдә эшләнсә, ул хәзерге күнгә кадәр сакланып калган булыр иде. Ләкин сезгә әйтәм, қиямат көнендә Садум җирне сиңа караганда җиңелрәк булыр. Миңа килегез. Шунда Гайса, "Әй атам, У вәжрнең хужасы деп әйтте. Зирәкләрдән һәм акылы иәләренән яшереп, аларны балаларғашы бируең чен сиңа шыкрана кылам. Әйе, атам! Синең изге теләгең шундый болды. Атам һәм мә нәрсәне миңа тапшырды. Угылын атасыннан башка һич кем белмидер. Атасы да угылдан һәм угылы белдерергә теләгән ешшедән гаәйры һич кемгә мәгүм түгелдер. Хәлдән тайганнар. Ауыр диктән интегүчеләр һәммәгез миңа килегез. Мин сезгә тынычлык бирермен. Хамытымны үзегезгә киегез һәм миннән ирәнегез. Чөнки мин юаш, басынкы күңелле, һәм сез җаннарыгызга тынычлык табарсыз. Хамытым уңайлы һәм йигым җиңел. Маттай 12 бүлек. Шимбә хакында сорау. Бер шимбә көнне Гайсә иген кырлары аша үтеп бара иде. Ашыккан шәкертләре башаклар ашый башладылар. Фарисилар моны күреп Гайсәгә: "Кара, шәкертләрең шимбә көнне эшләргә ярамаган нишләр" дип әйттләр. Давуд һәм юлдашлары ашыккач, аның нәрсә эшләгәне хакында укыганыгыз булмадымы ни? Ул изгиртә кирип, Аллаһка багышланган икмәкләрне ашаган, ә кемгә ни аның үзенә, ни кешеләренә, руханилардан башка һеч кемгә дә ашарга рөхсәт ителмәгән дип җавап кайтарды Гайсә. Аллаһ йортында руханиларның шимбәкен канунын бузуларын, әмма моның аларга гаибкә саналмавын канун китабыннан укымадыгыз мәлле. Сизгә әйтәм, монда Аллаһ йортына караганда бигрәге бар. Әгәр сез Аллаһның мин курбаннар түгел, рәхим шәфкать телим дигән сүзләренең мәгънәсен аңласагыз, гаепсезләрне хөкем итмәс идегез. Адам угылы Шимбәкнең хуҗасы. Гайсаның кулы кырышкан кишене савыктыруы. Аннан китеп Гайса гыйбадатханага килде. Анда кулы кырышкан бер кеше бар иде. Шимбәкнне савыктыру рөхсәт итләме дип сорадылар кайберләре Гайсадан. Шынлықта исә алар ғаәйсәне ғәйепләргә сәбәп эізделәр ді. Арағыздағы берәүнең бірәнн-бер сарығы болып, ул сарық шимбәкінні шықырға йығылыып төшсә, аны шығармас дем мекен, дейді ғаәйсә. Кеше исә, сарықтан күпкә қәдерлерәк бит. Шулай болғаш, шимбәкінні яқшылық эшләу рұхсәт ителә. Шуннан соң ул теге кешегә қулыңны суз» дейді. Ул құлын сузды һәм қулысауықты. Икенчесе көбегк исән болды. Фарисилар исә ғибәдәт хәнәдән китеп, ғәйсәне ничек һәләк ите хакында бергәләшеп киңәш кырдылар. Аллаһының сайланған хезмәтчесе. Гәйсә бу хақа билеп аннан китте, артыннан күп хаыкқ әрде. Ул ауруларның барысында сауықтырдыым. Әммә үзенең кем болуу хакында бер кемгә дә сөйләмәскә кошты. Бу вақиғалар, ишағия пайгамбар аша әйтелгән сүзләр гамәлгә ашсын өчен булды. Мина үзем сайлап алган хезмәтчи. Минем сөеклем, жанымның шатлыгы. Мин рухым белән сугарырмын. Һәм ул халыкларга гадел хөкемне игълан итәр. Ул бахасләшмәс, кычкырмас, урамнарда тавышын һичкем ишетмәс. Гадиллекне җиңүгә ирештергәнче, шатнаган камышны сындырып төшермәс пысқып ятқан филтәне сөндермәс. Халыклар аның исеменә өмет багыларлар. Гайса һәм бул. Аннары Гайса янына җин кагылган кишене китерделәр. Ул суқыр һәм тилсез иде. Гайсаны савыктырды һәм ул сөйләшә, күрә башлады. Кишләр шақ каттылар һәм Давуд углы була аламы ул дип сорадылар бер-берсеннән. Моны фарисеулар ишетеп, Зеннер башлығы билзы бол ярдан gina ul зеннерні қоупшы ғара дейділер. G'aysa аларның ойларын билип, өз ішінде бүлгеленген хер патшалық жемірілір. Шолайық өз ішінде бүлгеленген шахар яки ғайла датар қалар. Әгер шайтан шайтанны қоупшы ғара икен, димек өз үзіне қаршы краша. Аның патшалығы нишик сақланып қалар икен. Ә инде мин бул ярдәме белән җиннәрне куып чыгарам икән, яр кем ярдәмендә куып чыгарасың? Шул сәбәпле алар сезнең хөкем болыр. булыр. Ә инде мин Аллаһа рухы белән җиннәрне куып чыгарам икән, димәк Аллахы Аллаһа патшалыгы инде килеп җитте дигән сүз диде. Кем кишлек шиннең иенә кирип, аның малын талар икән, башта уланы бәйләп куярга тиеш. Бәйләсәгенә Уланың иен талап алыр. Минем яҡлы булмаған миңа қаршы дигәндез. Ким минем биләнешемей ул тарҡата. Шуңа күрә мин сизге әйтем. Кişиләрнең бөтен гүнәхләре һәм күфрлеге әм кечиреләр, әммә Аллаха рухна қаршы күфрләнү кечирелмәс. Әдем огылына қаршы берәр нәрсә әйтүше кечиреләр, әммә изге рухка қаршы берәр нәрсә әйтүше хәзерге заманда киләшәктә дә кишерелмәс. Жимешенә карап ағашы біліне. Яхшы жимеш китерір агачның яхшы булуы болуы керек. Әгер ағаш ношар икен, жимешләрі дә ношар болыр. Жимешенә карап ағашы біліне. Йылан тұқымы. Яуыз бола тұрып, сіз нишік яқшы сейләш аласыз. Кіші күңілінен нәрсе ташыса, тіліндә дә шул бола яхшы кеше үзенең яхшылык хәзинәсеннән яхшылык чыгара, ә явыз кешенең явызлык хәзинәсеннән явызлык саркый. Сезгә әйтәм, әйтелгән һәр буш сүз өчен кешеләр қиямәт көнендә хисап тотачак. Әйткән сүзләреңә карап сине акларлар, әйткән сүзләреңә карап хөкем итәрләр. Шуннан соң канун белгечләре һәм фариселлар арасыннан берничәсе аңа: "Устаз, Без синең берәр илоһи билге күрсәтүңне телибез дип әйттләр. Ләкин гайсаларга «Явыз, һәм Аллаһка иман итмәү буын бун билге таләбите, әмма аларға Юнус пәйгамбәр гәнәмәтеннән башка билге бирелмәс дип җавап берді. Юнус пәйгамбәр дуң курында 3 гын һәм 3 төн үткәргән кебек, адам огылы да җир куынында 3 һәм 3 төн Нине вәлләр қиямәт көнендә бу буын кешеләре белән бергә торып, аларны гаепләрдләр, шенки алар Юнус пайгамбарның вагызын иштеп тәубәгә килгәннәр иде. Ә мондагы Юнустан биегрәк. Көн яқпат патша бикәсе қиямәт көнендә бу буын кешеләре белән бергә торып, аларны гаепләр, шенки ол Сулейман патшаның зирәк сүзләрен тыңлау өчен җир ситеннән килгән булган. Ә мондагы Явыз рух кешедән чыкканнан соң, сусыз урыннарда үзенә сыйыныр урын эзләп йөри, әммә таба алмый. Ул элекке йортына әйләнеп кайтыйм әле ди. аны кешесез, сибирлгән һәм җыештырылган хәлдә күрә. Аннары ул үзеннән дә явызрак җидә рухны яртып кайтып, алар шунда яши башлыйлар. Шуннан әлеге кешенең хәле элеккегә караганда да начарлана. Бу яуыз буын беләндә шулай болыр. Ғәйсәнең анасы һәм туғаннары. Ғәйсә халыққа сөләгәндә анасы һәм энеләре тышта тордылар. Алар ғаәйсә белән сөйләшергә теләделәр. Ниндидер бер кеше ғәйсәгә анаң белән энеләрең тышта көтеп торалар, Алар синең белән сөйләшергә телей,» дип әйтте. Ғәйсәәйсә бу кешегә кемем минем анам һәм туғанларым кем жауап бирде кулы белән шәкертләренә күрсәтеп, "Менә минем анам һәм туганнарым" дип дәвам итте. Күктәге атамның ихтиярын тәвше кеше ир туганымда, кыз туганымда, анам да була. Маттай 13-нче бүлек. Шәшүше хакында гыйбрәтле хикәя. Шул көнне Гайса идән чыгып, күл ярына барып утырды. Аның тирәсенә күп халык җыелды шунлыктан аңа кимәгә утырырга туры килде. Ә бөтен халык яр буенда басып торды. Гайсә гыйбрәтле хикәяләр ярдәмендә аларга күп нәрсә хакында сөйләде. Менә бер кеше шәшүгә чыккан ди. Шәшкәндә урлыкларның бер үлеше юл буена төшкән, кушлар ишеп килеп аларны шүпләп битергән. Икенче бер үлеше аз туфраклы таш урынга төшкән. Орлык истәгенә ятканга күрә бик тиз шытып чыккан. Э инде куяш чыгып тамырланып өлгөрмәгәнгә үсентләр шиңеп төшкәннәр. Ырлыкларның башкалары күгәнлеккә төшкән. күгән куваклары үсеп аларны басып киткән. Ә башкарлыклар уңдырышлы җиргә төшкән һәм 100 лата, 60 лата, 30 лата уңыш биргән. Қылағы болғаннар ишетсен. Шәкиртләре аның янына килеп синни ишин халык белән найәлі хиккәәләр ярдәмендә сөләшәң деп срадылар. Сеізгә күктләр патшалығының серләрен белеу бирелгән. ә аларға бирелмәген,-дейді ол. Кем бар болса, шуңа биреллер һәм аңарда артығы белән болыр. Ә кемдә юқ икән, аңардан болғаны да тартып алыныр. мененә шуңа күрә мин аларға кинәйәлі хииккәәләр қлланып селим. Алар бит қарылар ләкин күрмиләр тыңлыйлар, ләкин ишетмиләр һәм төшөнмиләр. Шулай Ишагыяның пигамбарлык сүзләре аларда тормышка ашты. Ничек кенә тыңласагыз да аңламассыз. Ничек кенә карасагыз да күрмәссез. Чөнки бу халыкның йөрәген май басқан. Кичкә генә құлақлар, күзләрен дә алар юмганнар. Әгәр шулай булмаса, күзләре белән күрерләр, кулаклары белән иштирләр иде. Yürekләре белән аңларлар, миңа таба бурларлар һәм мин аларны совыктыр идем. Ләкин күзләрегез бәхетле шинкялар күрәләр, кулақларыгыз бәхетле шинкялар ишетәләр. Сезгә хак сүз әйтәм. Сез күреп торган нәрсәләрне күп пигамбәрләр һәм тақвалар күргә теләделәр, әмма күрмәделәр. Сез ишеттеп торган нәрсәләрне ишеттергә теләделәр, әмма ишетмәделәр. Шулай итеп шәшүше хакындагы гыйбрәтле хикәянең нәрсә аңлатканын тыңлагыз. Патшалы хакындагы сүзне иштүше һәм аңламаушы һәр кемнең йөрәгенә шәшелгәнне яуыз иблис килеп алып китә. Бу Бо, юл буена шәшелгән ырлык. Ташлы урынға шәшелгән ырлык исә сүзне ишту белән шатланып кабул итүче кеше ул. Әмма аның тамыры булмаганлыктан түземлеге күпкә җитми. Сүз аркасында изәрлек башланса, ул бик тиз шигенә. Күгәнлеккә шәшелгәне исә сүзне ишетүче кеше, әммә тормыш мәшәкатьләре һәм байлык артыннан куу сүзне басып китә һәм ул уңыш бирми. Ә уңдырышлы җиргә шәшелгәне сүзне ишетеп, аны аңлаучы кеше, ул җимеш бирә һәм уңышы йөзләтә, 60 лата һәм 30 лата була. Тиле бодай хакында гыйбрәтле хикәя. Гайса аларга тагын бер гыйбрәтле хикәя сөйләде. патшалығы патшалыгы нәрсәгә охшаган? Күз алдыгызга китерегез. Кеше үзенең басуына яхшырлыгын чәшкән. Әмма төнлә һәм мәсих булганда дошманы килеп иген арасына тиле бодай чәшәп киткән. Үсентләр күтәрелеп, башаклары күренгән вакытта тиле да күренә башлаган Йорт хуҗасының хезмәтчеләре аңа килеп, "Хуҗам, син бит үзеңнең басуыңа орлыкның иң яхшыларын шәштең. Тиле қоян килеп чыккансың" дип сораганнар. Бу душман ише дип җавап биргән хуҗалары. Теләсәң без барып утык аларны" дигәннәр алар. Ләкин ул кирәкми. Юк исә утаганда тиле белән бергә игенне дә ялкуыгыз бар. Анысы да, монысы да урганга кадәр үссеннәр ә инде урак өстендә уручыларга әйтермен. Яндыру өчен иң элек тиле бодайны җыегыз һәм аларны күлтәләргә бәйләгез. Әйгенне килеткә илтип салыгыз дип әйткән. Гаршит сырлыгы һәм ашытқы хакында гыйбрәтле хикәяләр. Гайсаларга тагын бер гыйбрәтле хикәя сөйләде. Күкләр патшалыгы нәрсәгә охшаган Күз алдыгызга китергез, Бир киши үз басуына гаршит сырлыгын шашкан ул бөтен орлыҡлардан да кешкенерәк. Ә инде үсеп җиткәш, бакшадагы һәммә үсемлекләрдән дә бигерәк агач кебек була. Кышлар шып килеп, бутаклары арасында уя кыралар. Гайса аларга тагын бер гыйбрәтле хикәя сөйләде. Күкләр патшалыгы нәрсәгә охшаган? Күз алдыгызга китергез, Менә бер хатын ашытқы салып Бір қапшық ұннан қамыр басып қойған, әм бір не қадар вақыттан қамыры бек нық қабарғандай. Боларның барысын Гайса халыкка кинаялы хикәя итеп сөйләде. Аларга кинаялы хикәясез бер нәрсәдә дә сөйләмәде ул. Бу пәйгамбар әйткәннәр гамәлгә ашсын өчен булды. Аузымнашып, нашып, кинаялы хикәяләр кулланып сөйләрмен. Дөнья яратылган көннәрдән бирле сер булганнарны игълан итәрмен. Тилебидай хакындагы гыйбрәтле хикәянең мәгънәсе Аннары халыкны җибәреп Гәйсә игә керде. Шәкертләре янына килеп, басудагы тиле будай хакындагы гыйбрәтле хикәянең мәгънәсен безгә аңлатып бирше диделәр. Яхшырлык шәшүше адам угылы диде Гәйсә. Басу дөнья ул. Яхшырлыклар патшалык кишләре, тиле бұдай яуыз иблис кешеләре Һәм аны шәшүше düşман иблис. Урагысты Дөнья бит ул, ә урушлар фәрештәләр. Тиле бидайны җыеп уттан ишек дөнья беткәндә дә шулай булачак. Адам угылы фәрештәләрен җибәрер. Алар аның патшалыгыннан гынахка тартучыларның һәм явызлык эшләүчеләрнең һәммәсен җыеп, янып торган утлы мишкә ташларлар. Анда ялау һәм тиш шыкырдату булыр. Ә тақва кишләр аталарының патшалыгында ҡояштай балҡып торылар. Ҡолағы булғаннар ишетсен. Йәшерелгән хәзинә һәм энҗи хаҡында ғибрәтле хикәйә. Күкләр патшалығы нәрсәгә оҡшаған? Күз алдығызға китерегез. Берәү қырда күмеп ҡуйылған хәзинә тапҡандай. Уланы яңадан күмеп ҡуйған һәм шатланып бөтөн булған нәрсәсен сатып, шул қырны сатып алған. Күкләр патшалығы тагын нәрсәгә оҡшаған? күз алдығызға китерегіз. Сәудәгер яқшы үнчілер үзлейді. ол ис кеткіш матур үнчі тапқан. Қайтып, бар болған нәрсәсін сатқан, әманы сатып алған. Етмеге әлеккен балықлар хақында ғибіретлі хикая. Күклер патшалығы тағы нәрсәге ұшаған. Күз алдығызға кейтірігіз. Балықшылар күлді етме салғанлар, әм аңа түрлі балықлар әлеккенді. Yetme balık bilen tulğaş, алар yetmenni ярға tartıp çıgarganlar da утырып balıklarını saylıy başlağanlar. Яқшыларын kärzinge салғанлар, yaraqsızlarnı ise shitke taşlağanlar. Dünya bitkəndə də şulay bulaşaq. Fəriştələr kilib taqvalardan yaman kişilərni ayırırlar. Onlarnı yanıp turğan утлы mişkə taşlarlar. Onday gılaw hem diş шықырда tobu lar. Siz bularının barısında anladıqız mı? әйі деп жауап бирделәр шәкіртләрі. Менә шуңа күрә дейді аларға ғайсә, көкләр патшалығының шәкірті болып киткән һәр қанун білгіші, өзінің кілетіннен ескей бірлерін дә, да, юңаларын дә да шығарушы ерт хұжасы білән ұқшаш. Ғайсәнің Насарада инқар етіліуі Шушы ғибіретлі хикиялеріні сілә бітіргәш, ғайсә аннан кетті. Өз шәхәріне Ул кешләргә ғибәдәт хәнәдә ғилем бирде. Тыңлаучыланың һәммәсе таң қалды. Шундай тирән ақыл һәм қыдыррәтлешләр аңарда қайҙа икән дидейдіәр алар. Ул балтастасының уғылы түгелмесең, аның анасы Мәрйәм, әнәләр әқуп йысыф шимон һәм әһүдә түгелме? Аның бөтен сеңелләре монда йәшәмиме ни? Шулай булгач, мының барысы аңа қайдан килгән һәм аны кире кактылар. Пәйгамбар һәр җирдә ихтирам ителә, фақат үз илендә һәм гаиләсендә генә хөрмәт күрми диде аларга гайса. Алар шанмағанға күрә, ул анда күп эшләмәде. Маттай 14-нче бүлек. Шумдыручы Яхьяның үлеме. Шушу вакытта идәрәше Хирут Гайса хакында ишетте. Үзенин кишиләренә ул өл үлдән тирлеп торган чумдыручы Яхья, шуңа күрә аның кудрәтле эшләр күрсәтергә куәте бар диде ул. Хирут бер туган кардашы Филипның Хирудия хатын аркасында Яхьяны кулга алып, бугаулап зинданга япкан иде. Чөнки Яхья сиңа аның белән яшәргә ярамый дигән булган. Хирут ұт аны үтерердә иде, әмма Яхьяны пәйгамбәр дип исәпләгән халыктан курыкты. Хирудның туган көнендә Хирудияның кызы кунаклар алдында бийде. Һәм Хирудка шул кадәр ұшады ки, ул ни генә да барында бирергә ант итте. Кыз исә анасы ирәткәнчә, хәзер үк чумдыручы яхьяның башын тәлинкәгә салып китер дип әйтте. Патша койгыга төште. Әмма кунаклар алдында әйтелгән ант хакына қызның теләген үтәргә һәм зинданда яхьяның башын кистергә дип әмер бирде. Башны тәлинкәгә салып китерделәр һәм кызга бирделәр. Ә ул анасына илтип бирде. Яхьяның шәкертләре килеп, аның гәүдәсен алып қабергә салдылар. Аннары китеп бу хакта Гайсәгә хабар иттләр. 5000ны ашату. Гайсә исә бу хакта ишеткәч, ялгызы гына кимәгә утырып, аулак урынга китте. Әмма бу турыда билгеле булгач, Кешеләр шәһәрләреннән чыгып артыннан җәяүләп киттеләр. Ярға чыккач, Гайсә зур халык төркемен күреп алды. Ул аларны кызганып, авыру булганнарын савыктырды. Киз җиткәндә аның янына шәкіртләрі килеп, бирдә бик аулақ ә вакытсың инде. Халыкны җибәр, барып үзләренә ризык сатып алсыннар дейділәр. Аларга китәргә кирәкми, аларны үзегез ашатыгыз диде Гайсә. Безнең мендә бары тик 5 икмәк һәм 2 балык кына бар дип әйттләр тегеләр Аларны миңа алып килегез диде Гайса. Ул кишләргә ширәмгә утырырга кушты. 5 икмәкне һәм 2 балыкны алды да, күккә карап шүкрана кылды һәм икмәкләрне сындырғалап шәкертләренә бирде. Ә алар исә халыкка алаштылар. Барысы да туйган шашады. Калган сынықларны җыеп 12 кәрзингә тутырдылар. Ашаучыларның саны исә хатыннарны һәм балаларны исәпкә алмаганда 5 меңгә якын иде. Гайсаның су үстеннән атлап килүе. Шул ук вакытта Гайса шәкертләренә кимәгә утырып, үзеннән алданырак аргы якка чыгарга кушты. Ә үзе халыкны кайтарып шунда калды. Халыкны җибәргәч, аулақта дуга қылырға дип Гайса тауга күтәрелде. Кис иткәндә дә ул анда ялгызы булды. Ә кимә исә ярдан ярақта һәм җил каршы булганлыктан аңа кичле дулкыннар бәрә иде. Иртәнге эш белән алты арасында Гайсә су үстеннән атлап алар янына китте. Шәкертләре Гайсәнең су үстеннән килүен күреп куркыштылар. Бу үрәк диделәр һәм куркуларыннан кычкырып җибәрделәр. Тынычланыгыз, мин бу, курыкмагыз диде шунда ук аларга Гайсә. Шуннан соң Петр аңа Хакимем, <imim>, әгәр син булсаң яныңа су атлап килергә әмер бирше миңа дип индәште. Кил диде аңа Гайсә. Бетер кимәдән чыгып су үстеннән Гайсәгә таба атлады. Әмма җилнең кичле булуын тоеп, куркып китте һәм бата башлады. Котқар мине хакимем дип кычкырып җибәрде ул. Гайсә шунда ук кулын сузып аны электрип алды һәм Сой иманлы син нигә икеләндең дип сорады. Алар кимәгә кергәч җил тынды, Кимәдәге шәкертләре Гайсә каршында йөстүбән капландылар. Син шыннан да Аллаһы угылы диделәр алар. Алар күлне кичеп, Йеннисарит ярына чыктылар. Җирле халык Гайсәне танып, бу хакта шундагы бөтен әйләнә тирәгә хәбәр таратты. Аның янына барлык авыруларны алып килделәр. Алар киеминең шабуына гына булса да кагылырга рөхсәт бирүне үтендләр. Кагылган һәр кеше савыкты. МАТТАЙ, 15-нче бөлек. Аллаһы әмере һәм ата-бабалардан килгән юлалар. Шуннан сын Гайса янына Иерусалимнан фарисилар һәм канун билгечләре килделәр. "Ни өчен синең шәкиртләрең ата-бабалардан килгән юлаларны бұзалар, Ашхар алдыннан кулларын юмылар?" деп сорадылар. Әз сіз не ішін өзегізнің елаларғыз қақына Аллахы әмірін бұзасыз деп қаршы түшті ғайсә. Аллахы өз атаңны һәм анаңны хөрмәт ит Әм атасын, яки анасын құрлаған күші өлім жазасына тартылырға тегіш деп әйткән. Әсіз, бір атасына, яки анасына, сина бересі бүләкне мин Аллахыға берге вағыда еттім деп әйтә икән, аңа инде ата анасын хүрмәтлемесе де яр Аның беләнсез үзегізінең елагыз хакына Аллаы сүзен юққа шыгаррасыз. Ике йездлеләр, сздең хақта шағыйә пиғәмбәр алдан күреп дрыс әйткән. Бу халыкқ мине телдәгенә хөрмәт итә, Әйрәге миннән ерак, миңа табнулры бушышка, алар керше уйлап чыгарган қаыйидәләргә өйрәтәләр.Ғәйсә халықны үе янына шакыырып. Танлагыз һәм аңларга тырышыгыз. Аллаһ алдында кишене аузына кергән нәрсә næҗисли алмый. Кирिसэнчә аузыndan чыккан нәрсә næҗисли дип әйтте. Шуннан соң шәкиртләре янына килеп сүзләреңне иштәп фарисиларның ранҗыуларын беләсңме дидләр. Күктеги атам тарафыннан утыртылмаган һәр үсенте тамыры белән ялкыначак диде ул. Калдыргыз аларны суқырларны җитәкләп йөрүче суқырлар алар. Суқыр суқырны җитәкләп бара икән, чыкырга икесе дә йыгылып төшәчәк. Безгә бу сүзләрне аңлатып бирсе дип мөрәҗәгать итте аңа Петр. Әллә сездә һаман аңламыйсызмы диде Гайса. Авызга кергән нәрсәнең قорынга кирүе, аңнан тышка чыгарылып ташланылуы сезгә аңлашылмыймыни? Кешенең авызыннан чыкканы йөрәгеннән чыга. Аны шул нәҗис Яуыз Явыз ниетләр, киши үтерев, динашлик, фахишлек, урлашу, ялган шахитлык әйту, хурлау, кешенең йөрәгеннән чыга бит. Кишине менә шуллар юлмаган куллар белән ашау кешене нәҗисләми. Қанган хатынның иманы. Ғайса ул урыннан Сур һәм сезон җирләренә китте. Янына шул җирләрдә яшәүче қанған хатыны килеп Әфәндем, Давуд тугылы, кызган мине, кызыма җин кагылган һәм ул бик ник газаплана дип кычкырды. Әмма Гайсаңа бер сүз белән дә җавап кайтармады. Шәкертләре янына килеп, аңардан үтенә башладылар. Җибар аны, югыса ул кычкырып безнең арттан килә. Гайса исә: "Мин Исраил халкының югалган сарыкларына гына җибәрелгән идем" дип җавап бирде. Әмма хатын якын килде һәм аның каршында юстыбан капланып, Әфәндем миңа ярдәм итсе диде. Икмәкне балалардан тартып алып, кичекләргә ташлау яхшы түгел диде Гайсә. Әйе әфәндем дип җавап кайтарды хатын. Ләкин кичекләр дә хуҗаларының истәленнән кыелган валчыкларны ашый бит. Гайсә аңа: "Әй ханым, синең иманың нык, сиңа тилегәнең шә булсын" диде. Шул вакытта ук аның кызы савыкты. 4000 ашату. Аннан киткәш Гәйсә Галилея күле буеннан атлады. Ул тауга менеп утырды. Янына халык төркемнәре килеп, үзләре белән аксакларны, сукырларны, гарипләрне, тилсезләрне һәм башка күп төрле авыру кишләрне китерделәр. Авыруларны аның аяклары янына салдылар һәм Гәйсә аларны сауықтырды. Тилсезләрнең сөйләшүен, гарипләрнең савыгын, аксакларның йөрүен һәм суқырларның күзләре ачылганын күреп халықтан қалды. калды. Алар Исраил Алласындан ладылар. Гайса шәкертләрен чакырып аларга кишләр кызганыш. Алар янымда инде эш кин, ә ашарларына һеч нәрсәләр юк. Аларны аш килеш җибәрәсем килмей, Юлда хәлсезләнерләр дип әйтте. Шундый төркемне туйындырырлык икмәкне монда чүлдә кайдан алыйк диделәр аңа шәкертләре сездә ничә икмәк бар дип сорады Гайсә. Җиде икмәк һәм бер ничә кичкенә балык дип җавап бирдләр алар. Гайсә халыкка утырырга кушты һәм җиде икмәкне һәм балыкларны алып шүкрана кылгач, аларны сындыргалады һәм шәкертләренә бирде. Ә шәкертләре халыкка әйләште. Барысы да туйган шашадылар. Калган сынықларны җиде кәрзин тутырып җыйдылар ә ашаучылар исә хатыннарны һәм балаларына исәп калмаганда дүрт мең кеше иде халыкны кайтарып җибәргәч гыйсә кимәгә утырды һәм мәгедән җирләренә юл тотты маттай 16 алтынчы бүлек гыйсәдән илаһи билге күрсәтүен тәләп итүләре аннан соң гыйсә янына фарисилар һәм саддукыйлар килделәр Сынарға тиләп, аңардан күптән берәр илаһи билге күрсәтүен үтیندләр. әмма ул киш белән siz күк кезе кызыл, шуңа күрә хава яқшы яхшы булыр дисез. Әйрәтән йөртөк бүген даул булачак, чөнки күк кезе кып кызыл һәм хауфлы дисез. Күккә карап сез хава тырышын әйта аласыз, ә вакытларның билгеләрен айра белмисез. Аллаһка иман итмәүче явыз буын кишләре ilahi bilgiler tələb itəsiz, əmmə sizgə Yunus Peyğəmbər башка başqa bilgi birilməz, dib cavab birdi. Həm аларны alarını qaldırıb gittdi. Farisilar həm saddukilar Башка Başqa yarğa kilib jittilər, şəkirtləri üzləri bilən ikmək alarqa anıtqanlar idi. Şunda qaysə alarqa, qara qız, farisilar həm saddukilar aşıtqısından saklanıqız. Алар исә үзара икмәгебез булмаганга шулай әйтәдер диештеләр. Гайса моны белеп, сай иманлылар, сез ни өчен икмәгегез юклыгы турында сөйләшәсез? Сез бер нидә аңламыйсызмы? 5000 кешегә эләшкән 5 икмәкне оныттыгызмы? Сез ул вакытта ничә кәрзин җыеп алдыгыз? Әҗиди икмәкне 4000 гә эләшү хакында? Сез ул вакытта ничә кәрзин җыеп алдыгыз? икмәк хакында әйтмәвем сезгә аңлашылмыймы? Фарисилар һәм саддукилар ашытқысыннан сакланыгыз диде. Шунда алар Гайсаның икмәк ашытқысыннан түгел, ә фарисилар һәм саддукилар тәгълиматыннан сакланырга кушуын аңладылар. Кем ул Гайса? Филип Кайсариясы шәһәре яндагы җиргә килгәч, Гайса шәкертләреннән Кешеләр әдәм кем дип белә дип сорады. Бравлер аны шумдыручы Яхьяди, икенчиләре Ильяс, ә кайберләре исә Иремия яки башка пәйгамбәрләрнең берсе дип исәпләр дип җавап бирделәр алар. Ә сез, сез мине кем дип беләсез дип сорады Гайсә. Син Мәсих, тире Аллаһының угылы дип җавап бирде Шимон Петр. Яхья угылы Шимон, син бәхетле. Чөнки моны сиңа кеше түгел, ә минем күктәге атам ашып бирде, диде Гайса. Шуңа күрә мин сиңа әйтәм, син бетер һәм бу кыяда мин үземә иман итүчеләр бердәмлеген төзәячәкмен. Аны үлеләр дөньясы җиңә алмас. Мин сиңа күкләр патшалыгының ашкычларын бирермен. Син җирдә тыйганны Аллаһа күкләрдә тыячак. Ә җирдә рөхсәт иткәнне Аллаһа күкләрдә рөхсәт итәчәк. Аннан соң шәкертләренә үзенең мәсих булуын һич кемгә дә әйтмәскә кушты. Гайсаның үз үлеме хакында әйтүе. Шул вакыттан алып Гайса шәкертләренә үзенең Иерусалимга барырга һәм анда үлкәннәр, баш руханилар һәм канун билгечләре тарафыннан күп газапларга душар ителергә, анда үтерелергә, әмма 3нче көнне тирелтеп тыргызылырга тиешлеге хакында ачык итеп сөйли башлады. Петр исә аны читкәрәк алып китеп, қарша әйтә башлады. Сине Аллаһы сакласын, хакимем. Синең белән мондый хәл була күрмәсен. Әмма Гәйсә бурылып Петргә, "Кит янымнан Иблис. Син мине юлдан яздырырга тырышасың. Уйларың Аллаһдан түгел, синдә әдәми уйлар" диде. Аннары Гәйсә шәкертләренә булай диде. Минем арттан барга теләгән кеше үз үзеннән баш тартып, хашын күтәрсен дә да миңа иярсен. Чөнки үз җанын саклап калырга теләгән кеше аны югалтыр, ә үз җанын минем хакка югалткан кеше аны табар. Бөтен дөньяны яулап, җанын харап итсә, кешегә моннан ни файда? Кеше нәрсә биреп, үз җанын кайтарып ала алыр икән? Әдәм угылы атасының балкып торган шәһрәте һәм үз фәриштәләре белән килер дә, һәр кемгә гамәлен шәбирер. Сезгә хак сүз әйтәм. Шушында басып торучыларның кайберләре адам угылының патша булып килүен күргәнче дөнья куймаячаклар. Маттай 17нче бүлек. Гайсаның кыяфәте үзгәрүе. Алты көн соң Гайса петерне Якубны һәм аның бер туган кардашы Яхьяны үзе белән алып бийек тауга күтәрелде. Алар анда үзләре генә иде. Шунда аларның күз алдында Гайсаның кыяфәте үзгәреп китте. Йөзе кыяштай балкыды, ә киемнәре яктылык кебек аппак булды. Менә алар каршында Муса белән Ильяс пайгамбарлар пайда булып, Гайса белән сөйләштләр. Шунда Петр Гайсага: "Хакимебез, безнең монда булуыбыз ничек яхшы. Тилисеңме 3 шатыр кырам, берсен сиңа, берсен мусаға, берсен Ильясқа дип әйтте. Петр сөйләгән вақытта балкып торган булыт төшеп аларны каплады. Булыт ишеннән "Бу минем сөекле угылымдыр. ол минем куанычым, аны тыңлагыз" дигән үн килеп иришти. Бу тавышны иштеп, шәкертләр йөстүбән капландылар, һәмне куркыштылар. Гайса янларына килеп аларга кагылды һәм "Торыгыз, курыкмагыз" Шәкертләр күтәрелеп карагач, Гайсадан башка бер кимне дә күрмәделәр. Таудан төшкәндә Гайса аларга буйрып, "Адам угылы, үледән тирилтеп тыргызылганга кадәр күргәнегез хакында бер кимгә дә сөйләмәгез" дип әйтте. Ә, канун билгечләре ни өчен башта Ильяс килергә тиеш дип деп соң дип сорадылар шәкертләре. Дөрестән дә, башта Ильяс килеп бар нәрсәне әзерләп куяр әйтәм, Ильяс килде инде, ә киң аны танымадылар һәм аның белән ни теләсәләр шуны эшләделәр. Шулайық әдәм уғылыда алар арқасында күп ғааплар ешшеәшәк. Шунда шәкерләрі ғаәйсәнеңчуомдырушы яхя хақында сөйләгәнен аңладылар. Ғәйсәнең жын ырған малайны сауықтыррыы. Алар халық төрімм янына әйләнеп қайтқаш, бір кіше килде дә ғаәйса алдында тез шүгеп әфәндем. Оғылымны қызғаншы, аңарда иянәк ауруы, ул бик қазаплана, ешқына әлі утқа әлі суға ташлана, Мен аны шәкіртлеріңе китергән идем, әмі алар аны сауықтыра алмадылар, дейді. Әй имансыз һәм бұзық бұғын, мені сіздің білін көп мі бұлырға, көп төзеп тұрырға, малайны яныма кетірігіз, дейді ғайсы. Ғайсы жінге шығарға әмір бирде, жін шығып китте малай шул мизгелдә үк савыкты. Шәкертләре Гайсә белән ялгыз гына калгач янына килделәр һәм "Ни өчен без аны куып чыгара алмадык?" дип сорадылар. "Чөнки иманыгыз аз" дип җавап бирде Гайсә. "Сезгә хак сүз әйтәм. Гаршит сырлыгы кадәр генә иманыгыз булса, һәм менә бу тауга моннан тигендә күчеп кит" дип әйтә калсагыз, ул урынынан күчәр иде. Сезнең өчен мөмкин булмаган һич нәрсә булмас иде. Алар Галилеядә бергә җыелгач, Гайса аларга Адам угылы кешеләр кулына тотып бирелергә һәм үтерелергә тиеш. Әмма 3 ул тирелтеп тыргызлашак дип әйтте. Шәкертләр бик хафаландылар. Аллаһы йортына бирлә торган садақа. Алар Кәпернаумга килеп җиткәч, Петр янына Аллаһы йорты өчен салым җыючылар килде. Устазыгыз салым түләмиме дип сорадылар алар. Тулей дип җавап бирде Петр. Петр иге киргәч беренче булып сүзне гайса башлады. Шимон, син ничә гөлисен, җирдәге патшалар салымны һәм ясакны кемнән түләтәләр? Үз угылларыннанмы әллә шит кишләрдәнме? Петр шит кишләрдән дип җавап бирде. Алай булгач, үз угыллары түләүдән азат диде гайса. Әмма аларны рәнҗетмик. Күлгә барып кармак сал. Беренче лекән балыкны алып, Ауызын аш, һәм анда кимиш тәнкә Аны алып, минем өчен дә, үзең өчен салым җыючыларга бир. Маттай 18нче бүлек. Кем иң биеге? Шул вакытта Гайса янына шәкертләре килеп, Күкләр патшалыгында кем иң биеге дип сорадылар. Гайса бер баланы чакырып алып, алар уртасына бастырды һәм Сизгә хак сүз әйтәм. Әгәр сез үзгәреп, балалар кебек булмасагыз, күкләр патшалыгына кирмәячәксез диде. Кем шушы бала кебек үзен киши итеп тота, шул күкләр патшалыгында иң биеге болыр. Минем хакка шушындый бер баланы күңеле белән кабул иткән киши мине кабул итә. Әмма миңа иман итүче әлеге кичкенәләрнең берәрсен юлдан яздыручыны Мойынна тигермен ташу асып, тирән диңгез суында батырсалар, аның өчен яхшырак булыр иде. Дөньяга кайгы, чөнки юлдан яздырырдай нәрсәләр күп. Вәсвәсәләрнең килеве қытылғысыз, әмма алар кем арқылы килә, шуңа кайгы. Әгәр сине кулың яки аягың вәсвәсәгә салса, аны шабып читкә ташла. Ике кулың һәм ике аягың белән сау килеш, мәңгелек утка ташлануга караганда тормышка бер куллы булып яки аксак килеш керүең синең өчен яхшырак. Әгәр күзең сине васвасәгә салса, аны сурып алып читкә ташла. Ике күзең сау килеш җәһәннәм утына ташлануга караганда тормышка бер күзле булып керүең яхшырак. Югалган сарык хақында гыйбрәтле хикая. Карагыз. Әлеге кичкенәләрнең берсен дә түбән сетмәгез. Сизгә әйтәм. Аларның фәрештәләре күктәге атамның йөзен һәр вакыт күреп торалар. Сез ничә уйлыйсыз? Әгәр берәүнең 100 сарыгы булып, аның берсе югалса, ул кеше 99 сарыгын тауларда калдырып, югалганын эзләп китмәсме икәнсең? Әгәр тапса, сезгә хак сүз әйтәм. Югалмаган 99-га караганда табылганына күбрәк куаныр. Күктәге атагыз да шулай, әлеге кешкенәләрнең берсенең дә һәләк булуын теләми. Имандашың гынах кылса. Имандашың сиңа каршы гынах кылса, барып гайбен үзенә генә фаш ит. Ул тыңласа, сез бер-берегезне тагын имандашлар дип атый Ләкин тыңламаса, һәр ишрак 2 яки 3 шаһид белән раслансын өчен үзең белән 1 яки 2 кешене ал. Әгәр аларны да тыңламаса, иман итүчләр бердәмлегендә сөйлә. Ә инде бердәмлек да, да тыңламаса, ул синең өчен мәҗүси яки салым җыюша кебек булсын. Сезгә хак сүз әйтәм. Җирдә нәрсәне тыйсагыз, шуны күктә Аллаһа тыяр һәм нәрсәне рөхсәт итсәгез, күктә Аллаһа да рөхсәт итәр. Тагын сезгә әйтәм, арагыздагы икегез үзара килешеп җирдә нәрсә генә сорасагыз да, күктәге атам аны эшләячәк. Чөнки икәү яки ишәү минем хакка җыелса, мин дә алар белән булачакмын. Мәрхәмәтсез хезмәтче хакында гыйбрәтле хикәя. Шуннан соң аның янына Петр килеп, "Хакимем, туғаным миңа каршы гына кылса, ничә тапкыр кичерергә тиешмен?" "Җиде тапкырмы?" "Юк, җиде түгел." ә жетмеш тапқыр жиде мәртәбә дип җавап бирде аңа гайсә күкләр патшалыгы менә нәрсәгә охшаш күз алдына китерегез Бір патша хезмәтшеләреннән хисап таләп иткән Ақша хисабы башлангач аңа ун мең талант бурышы булган бер кешене китергәннәр аның бурышын кайтарырга ақшасы булмагач бурышын түләтер өчен патша аның үзен дә хатынын да балаларын да бар милкиндә сатырга әмер биргән. Хезмәтче патша каршында йөстүбән капланып, бурышымны көтше, мин сеңа барында кайтарып бирәшәкмен дип әйткән. Хуҗасы аны қызғанып бурышын бәхилләгән һәм хезмәтчесен җибәргән. Хезмәтчесе исә чыгып киткән һәм үзенә 100 динар тиешле хезмәттәшләрнең берсен очраткан. Ул аны ябышып буа башлаган миңа бурышыңны түлә деп тәләп иткән. Тегесе тезләренә йығылып, аңа бурышымны кетше, мин кайтарып бирәшәкмен дигән. Әмма хезмәтше риза булмыйча, бурышын түләгәнгә кадәр аны зинданга утырткан. Патшаның башка хезмәтчеләре моны күреп бик кайгырганнар һәм бар булган хәлне хуҗаларына килеп сөйләп биргәннәр. Шуннан соң хуҗасы әлеге хезмәтчене чакырып, яраксыз хезмәтче, үтенгәш, мин бөтен бурышыңны бәхилләдем, Мин рәхимлек күрсәткән кебек, хезмәттәшеңә син дә рәхимлек күрсәтергә тиеш түгел идеңмени дип әйткән. Ашыгы чыккан патша, хезмәтчесе бөтен бурычын түлә бетергәнче, аны газаплаучылар кулына тапшырган. Әгәр туганыгызны ихлас күңелдән кичермәсәгез, күктәге атам да сезнең белән шулай эшләячәк. Маттай 19-нчы бүлек. Гайсаның айырылышу хакында иратуы. Гайса сүзен тәмамлагач Галилиядан китеп, Урдун арыягындагы Яһудия җиренә юнәлде. Артыннан халык төркемнәре ярды. Гайса алар арасындагы авыруларын савыктырды. Гайса янына фарисеелар килгәч, аны сыннарга тилеп, ир кешегә хатынын һәр төрле сәбәптән айырып җибәргә канун рөхсәт итәме дип сорадылар кешеләрне бар иткәндә яратучы баштан ук аларны ир һәм хатын қыз итеп яратты дигәнне сез укымадыгызмыни дип сорады Гайсә. Аллаһ әйткән: "Шуңа күрә ир кеше атасын һәм анасын калдырып, хатынына кушылыр һәм алар икесе бер тән булыр." Димәк, алар инде ике кеше түгел, ә бер бөтен. Аллаһ кушканны кеше аермасын. Алай булса, нигә соң Муса ирләргә үз хатынына талақ хаты биреп айырып җибәргә рөхсәт иткән диделәр алар. Ул сезгә күңелләрегез хаты булганга күрә хатынагыз белән айырылышырга рөхсәт бергән. Башта алай түгел иде диде Гайса. Сезгә әйтәм, ир кеше зина кылудан башка сәбәп аркасында хатыны белән айырылышып башкага үйләнә икән, ул зина кыла шәкертләре аңа иренең хатынга карата мөнәсәбәте шундый була икән ул чакта өйләнмәү яхшырак диделәр бу сүзләрне барсы да кабул ите алмыйлар ә бар тик кемгә бирелгән булса шул кабул итәр дип җавап бирде гайсә кешеләр төрле сәбәпләр аркасында өйләнми берәүләр ана карыннан шундый булып туалар икенчеләрен кешеләр шундый итәләр һәм өченчеләре исә күкләр патшалыгы хакына үзләре үләнмиләр. Мыны кем кабул итә ала, шул кабул итсин. Гайсаның балаларга фатиха бирүе. Шуннан соң кулларын куып дуа кылсын дип кишләр Гайса янына балаларын алып килдләр. Шәкертләре исә аларны шилтәләдләр, әмма Гайса балаларга ирек бирегез. Аларга яныма килергә кымашауламагыз, Чинки Куклер патшалыгы мине шундыйларны кыдыды. Гайса аларга қолы белән ырынып, үзенең фатихасын күндерде, һәм аңнан китеп барды. Гайса һәм бер бай. Бір вакыт Гайса янына бер кеше килеп, "Устаз, мәңгилек тормышка ия булыр өчен мин нинди игелекле эш эшләргә тиеш?" дип сорады. "Син игелек хакында ник миндән сырысың?" берәүгенә игелекле. Мәңгелек тормышқа керәсен килә икән, аның әмерләрен үтә диде Гайсә. Нин диләрен дип сорады тегесе. Кеше үтермә, зина калма, урлашма, ялган шаһитлык бирмә, атаң белән анаңны хөрмәт ит һәм якыныңны үзеңне яраткан кебек ярат дип җавап берді Гайсә. Мин буларны үтәп киләм, миңа атағын нәрсә җитми дип сорады егет камил болырға теләсәң, бар да булған сатып, фәқирләргә өләш. Шулай эшләсәң, күктәге хәзинәгә ия булырсың. Аннары яныма кил дә, миңа ияр диде Гайса. Егет тисе, бу сүзләрне ишеткәч, борчуга төште һәм китеп барды. Чөнки ул бик бай иде. Агайса шәкертләренә сізге хак сүз әйтәм. Бай кешегә күкләр патшалыгына кирүе кыен шул тагын сезгә әйтәм, бай кешегә Аллаһы патшалыгына кирүгә караганда дөяга энә күзе аша үтү дейді. диде. Шәкертләре моны иштеп бик гаҗәпләнделәр. Алай булгач, кем генә кутыла алырсың дип сорадылар алар. Гайса аларга карап, кешеләр өчен мөмкин булмастай эш бу. Әмма һәм һәммәсендә булдыра ала диде. Шунда Петр Гайсага мөрәҗәгать итте. Менә без бөтен нәрсәбезне калдырып сиңа ярдәк. Моның өчен безгә нәрсә була? Сезгә хак сүз әйтәм. Бөтен дөнья яңаргач, адам угылы шөһрәтле тәхтенә утырганнан соң, сез дә миңа ярыучылар Исраилның 12 ругы белән идәр әйтер өчен 12 тәхеткә утырачаксыз. Йортларын яки агай-иниләрен апа сеңелләрен яки атанасын, балаларын яки басуларын минем хакка калдырган һәр ким 100 тапкыр күбрәк алачак һәм мәңгелек тормышка ия булачак. Әмма беренчеләрнең күбесе соңгылар булыр. Соңгылар исә беренчегә чыгар. Маттай 20нче бүлек. Йөзім бақшасында эшләүчеләр хакында гыйбрәтле хикәя. Күкләр патшалыгы нәрсәгә охшаш? Күз алдыгызга китергез. Иртән иртүк хуҗа үзенең гизен бакчасына эшчеләр ялларга барган. Ялсылар белән көненә 1 динардан килешкәч, ул аларны гизен бакчасына җибәргән. Иртәнгі сәгать 9-да үеннән чыгып, базар мәйданына килгәч, ул анда эшсез торган башка кешеләрне күреп, "Сез дә минем гизен бакчасына барыгыз. Мин сезгә тиешенчә түләрмен" дигән. Алар киткәннәр. Ә хуҗа сагать 12-дә дә, көндезге сагать 3 дә шулай ук эшләгән. Сагать 5-ләр тирәсендә хуҗа тагын чыгып басып торган кишләрне күргән. "Сез нигә монда көне буе эшсез торасыз?" дип сораган ул алардан. "Безне бер кем дә ялламады" дип җавап кайтарганнар алар. Ул аларга "Сез дә йөзен бакчасына барыгыз" дип әйткән. Киш җиткәч, хуҗа идарәчесенә эшчеләрне чакырып аларга түлә соңгы ялланганнарынан башлап беренчеләре белән тәмамла дигән. Кишке биштә ялланганнар килеп, һәр берсе 1 динар акча алган. Шуңа карап беренчеләре күбрәк алырбыз дип уйлаганнар. Әмма аларда берәр динар акча алганнар. Ә алгач хуҗага зарлана башлаганнар. Бу соң килгәннәре бары тик 1 сагать эшләделәр. Ә аларны безнең белән тиңләдең. Без бит көннең авырлыгын һәм эсселеген кичердек әмма ул аларның берсенә «Дустым, мин сиңа карата гадилсизлек эшләмәдем. Син минем белән бер динарга килештең түгелмесең? Үзеңә тиешлесен ал да кит. Ә мин бу соңгысына да сиңа биргән кадәр бирергә телим. Акчам белән үзем тилаган чәкшләргә хукукым юкмыни? Әллә син минем юмартлыгымнан күнләшәсеңме?» – дип җавап биргән. Шулай, соңғылар бірінші болырлар, ә біріншілер ісе соңғы болырлар деді ғайсы. Ғайсының яна өзінің өлімі хақында айтуы. Иерусалимге таба барғанда ғайсы 12 шәкіртін шетке шақырып, аларның өзлеріне гына бұлай деді. Біз Иерусалимге барабыз. Адам оғлын анда баш руханилар һәм қанун билгечләре кулына тотып бирерләр. Алар аны үлемгә хөкем мыскыллау, қамшы белән суктыру һәм хашка кадаклату өчен мәҗүсләр кулына тапшырырлар. Әмма 3нче ол ул үледән тирилтеп тыргызылачак. Гайса һәм Зибидай угыллары. Шуннан соң Зибидайның хатыны угыллары белән Гайса янына килеп алдында тизләнде. Ул аңардан нәрсәдер сорарга тиләде. Син нәрсә телисин дип сорады Гайса. Ике патшалыгыңда берсе уң ягыңа, икенчесе сул ягыңа утыра шак дип вагыда әйтсәң иде диде хатын. Сез нәрсә сораганыгызны аңламыйсыз диде гайса. Мин шәсе кәсәдән шалырсызмы? Алырбыз диделәр алар. Сез минем кәсәмнән шәрсез, әмине уң яки сул ягымда утырырга рөхсәт биру бирмәү минем ихтиярымда түгел. Атам ул урыннарны кимнәргә тәгъинләсә, шуларны кабул итә. Бу хакта ишеткәч, калган 10 шәкертнең бу икәүгә каршы ачулары чыкты. Әгайса аларны чакырып алып, "Сез беләсез, халык җитәкчеләре халыклар белән хакимлек кыла, һәм түрәләр дә алар белән идәрә итә. Ләкин сездә алай булмасын. Арагызда биек булырга тиләүче, башкаларга хезмәтче, арагызда беренче булырга тиләүче сезнең өчен кул булсын." Әдәм углы да бит үзенә хемәт итсе нәршен түгел, ә бәлки үзе хезмәт итәр һәм күпләрне йылып алыр үчен тормошын бирергә деп килді диді. Гәйсәнең ике суқырны сауыктыррыуы. Гәйсә шәкерләре белән әрихха шәһәрен калдырып киткәндә арттыннан күп санлы халык әрде. Йол четендә ике сукыры утыра ды. Алар ғаәйсәнең үтеп угылы бізне қызған деп қычқыррып жибәрделәр. Халық ашуланып аларны тыймақшы болды, Әмме алар тағында күшлерәк итеп, әфәндем дауы тууылы бізні қызған деп қышқырдылар. Ғәйсә туктап аларны шақырды һәм сізнің ішін нәр ссәшләуумне ттелисіз деп ұрады. Әфәндем, күзләреізз ашылсын идідейделәр алар. Ғәйсә аларны қызғанып күзләріненә қағылды. Алар шунда күрә башладылар һәм аңа әреп киттеләр. Маттай 21-ші бөлік. Гайсаның Иерусалимгә тантана белән кіерее. Алар Иерусалимгә якынлашып, зәйтүн тау янындағы бәйет фәғи ауылна Гайса ғаәйсә ике шәкертен жиибәрде һәм қаршығыздағыы ауылға барғыыз. Шунда уқ бәйләп қойылған ана ишәк белән яш ишәкне күрерсез. Аларны бәйдән ішқындырып, Мина керегіз. Ким дә болса берәр нәрсә етсә? Аңа алар безнең хуҗага кирәк дип җавап бирегез. Ул ишекләрне шунда ук җибәрер диде. Бу пигамбар аша әйтелгән сүзләр гамәлгә ашсын өчен булды. Сион кызга әйтегез: "Менә патшаң сиңа килә. Ул тынак күндәм, ишеккә һәм тайга камыт кигезелгән ишек баласын атланган. Шәкертләре барып барында гайса кушкан эшләделәр. Ишек белән баласын алып килеп, өс киемнәрен ишәкләр сыртына салдылар һәм Гәйсә аларға минеп атланды. Зур халык төркеме өс киемнәрен юл өстенә Башкалары исә агач бутакларын сындырып юлга салдылар. Гәйсәнең алдыннан һәм артыннан килүче зур халык төркемнәре Давыт угылына һышанны, Рабби исеменнән килүче мәбәрәктер. Югарыда күкләрдә һышанны дип кычкырдылар. Гайсә Иерусалимгә килеп кергәч, бөтен шәһәр кузгалды. Кем бу дип сораштылар кешеләр. Бу Гайсә Галилеядагы Насарадан пигамбар дип җавап бирде халык. Аллаһ йортын чистарту. Гайсә Аллаһ йортына кирип, барлык сатучыларны һәм сатып алучыларны куып чыгарды. Акча алмаштыручыларның үстәлләрен һәм күгәрчен сатучыларның утыргычларын аударып ташлады. Ғайса аларға, «Изгі язмада, «Менім ертім дыға қылу ерті» деп аталыр деп язылған, «Әсіз аны юлбасарлар ұясына әйләндірәсіз» дейді. Аллахы ертінде Ғайса янына суқырлар, ақсақлар келді, һәм ұл аларны сауықтырды. Ләкен баш руханиларының әм қанун білгішлерінің ұл үшләген ист кеткіш үшләріні әм балаларының Аллахы ертінде Давыд ұғылына ұшанына деп қышқыруларын ашулары чыкты. Алар аңардан аларның нәрсә әйтүләрен иштәсеңме дип сорадылар. Әйе дип җавап бирде Гайса. Сез сабый һәм имшәк балалар тиленнән син үзеңә мактау яудырттың дип язылганны һич кайчан укымадыгыз мәллә. Гайсаларны калдырып, шәһәрдән Бәйт Әниягә китте һәм тинне анда үткәрде. Гайсаның инҗир агачын каргавы иртә белән шәһәргә таба юл тотканда, Гайса ашыгып киткән кебек болды. Юл буендагы инжир агачын күреп, ул янына килде. Әмма яфрактан башка бер ни тапмагач, аңа "Мондан ара җимешин бер кайшан булмасын" диде. Һәм шунда ук инжир агачы кырып төште. Мана күреп шәкертләренең исләре китте. Ничек алай кинәт кенә инжир агачы кырып төште соң дип алар. Сезгә хақ сүз әйтәм, шаансагызз әмшиклнмәсәгез, мин инжир ағашы белән эшләгәнне генә эшләп қалмасыз. бу бутауға күтәрелдә диңгізгә ташландып әйтсәгез дә шулай болашак. Дығағыыз да ни генә срасагыз да әгәр шаансагыз, алырсыз, -дейді ғаәйсә. Ғәйсәнең ва турында сұрау. Гайса Алла йортына кирип гылым бергәндә янына баш руханилар белән халык өлкәннәре килде. Син буларны нинди вакалат белән эшлисең? Андый хукукны сиңа кем бирде дип сорадылар алар. Мин дә сезгә бер срау бирәм диде аларга Гайса. Әгәр сез җавап бирсәгез, мин дә бу гамәлләрне нинди вакалат белән эшләүемне әйтермен. Суга шумдыру хукукы Яхьяга кайдан бирелгән? күктәнме әллә кешеләрдәнме? Алар узара, әгәр күктән дип әйтсәк, ул әни өчен сез аңа шанмадыгыз дип сораячак. Ә инде кешеләрдән дип әйтсәк, халык безне нишләтер? Алар бит барсы да Яхьяны пәйгамбәр дип исәпли Шуңа күрә алар гайсәгә белмибез дип җавап кайтардылар. Алай булгач, мин дә сезгә бу эшләрне нинди вакалат белән башкаруымны әйтмим. Ике угыл хакында гыйбрәтле хикая. Әмне бу хакта не ни диярсез? Бер кешенең ике угылы булган. Беренчесе янына килеп ул булай дигән: "Угылым, бүген йөзен бақшасына барып эшләле. Тегесе тиләмим" дип әйткән. Әмма браздан кире уйлап киткән. Атасы икенче угылы янына килеп шуны уга иткән. Анысы исә "Барам әфәндим" дип җавап биргән. Әмма бармаган. Аталарының ифтярын кайсысы үтәгән. Беренісі деп жааб бирделәр тегеләр. Сизгә хақ сүзәйтәм. Аллаы патшалыгына салым жүуечлар һәм фәхишәләр сиздән алда көрәшәкләр. Яхъия сезгә тәкуалық юлын күрсәтергә деп килгән иде, Әммә сsiz аңа шаанмадыгыз. Ә салым жеүучлар һәм фәхишәләр аңа шандылар. Сез мыны күреп тә, бары-бер тәүбә етмәдегез һәм аңа шаанмадыыз. Езем үстерүши яуызлар хакында гиибрәтле хикәя. Хәзер икенче ғибрәтле хикәяне тыңлагыз. Жир биләүше бер кеше болган. Ул йзем бакча су утырткан, аны қимма белән әйләндерреп алган, йзем изе үзі үшен махсус шиқыр әзерләгән, бакчаны сакларычен манара төзгән һәм бакчаны йзем үстереүшләргә куллдны үшен биреп, үзе щи якларға китеп барган. Уңыш вакыт үз өлешен алырга дип хезмәтчеләрен җибәргән. Әмма йөзем үстерүчеләр хезмәтчеләрен тотып, берсен кыйнаганнар, башкасын үтергәннәр. Өченчесенә үлгәнче ташлар атканнар. Хуҗа да күбрә хезмәтчеләрен җибәргән, әмма алар белән дә шулай ук эшләгәннәр. Ниһаят, угылыма хөрмәт күрсәтерләр дип уйлап, угылын җибәргән. Әмма йөзем үстерүчеләр хуҗаның угылын күреп бер-биренә Бу бит Әйдәгез аны үтрик һәм мирасын үзебезгә алып диешкәннәр. Алар аны тотып, йөзем бакчасынан шагарып ташлаганнар һәм үтергәннәр. Шулай итеп, йөзем бакчасының хуҗасы әйләнеп кайткач, бу йөзем үстерүчләр белән нәрсә эшләр? Явуз кешеләрне ул рәхимсез рәвештә үтерер һәм йөзем бакчасын башка йөзем үстерүчләргә кулланырга биреп торыр. Булар хуҗага тиешле işне вакытында бирәләр дип җавап бердләр алар. Ғайса былай дейді. Әсіз, изгі язмада, түзімшілер ярақсыз деп тапқан таш, иң мөһим пышмақ ташына әйленді. Раббы тарафыннан қылынды бұл. Хәм бізнің көзлер үшін мұғжизадыр дегенні ұқымады ғызмыны. Шуңа күрә мен сізге әйтем. Аллахы патшалығы сізден алынып, аның жимішін кетіруші халыққа беріләшек. Бу ташқа абынған әр кімшіл пәрәмә келешек таш кемнең дә булса өстенә төшсә, сытачак. Баш руханилар һәм фарисилар Гайсаның гыйбрәтле хикәяләрен ишетеп, аның үзләре хакында сөйләвен аңладылар. Алар Гайсаны кулга алырга тиләдләр, ләкин аны пигамбар дип исәпләгән халыктан курыктылар. Маттай 22 бүлек. Туй мәҗлисе хакында гыйбрәтле хикәя. Гайсә алар белән сөйләшкәндә тагын гыйбрәтле хикәяләр сөйләде. Күкләр патшалыгы нәрсәгә охшаган? Күз алдыгызга китерегез. Патша угылы өчен туй мәҗлис үткәргән. Ул чакырылган кунакларны мәҗлискә җыярга ниятләп, хезмәтчеләрен җибәргән. Ләкин кунаклар килергә теләмәгәннәр. Мәҗлисем инде әзер. Үгезләрем һәм симертелгән мал суылган, бөтен нәрсә әзер, Кунакка килегез дип тагын хезмәтчеләрен шакырылган кешеләргә әйтергә җибәргән. Әмма шакыруны санга сукмыйча, аларның һәрберсе үз эшләре белән таралышканнар. Берсе басуына, икенчесе үзенең сәүдә эшенә киткән, ә калганнары исә хезмәтчеләрне тотып кыйнаганнар һәм үтергәннәр. Патша ярсып, ул үтерүчләрне юк итәргә, ә шәһәрләрен яндырырга әмер биреп, гаскәрен җибәргән. Аннан соң патша хезмәтчеләренә булай дип әйткән. Мәҗлис әзер, э, шакырылган кунаклар лаеклы булмадылар. Юл шатларына барыгыз. Кемне генә күрсәгез дә, мәҗлискә шакырыгыз. Хезмәтчеләр юлларга шығып, шыраған бар кешене яманын да, яхшысын да алып килгәннәр. Бүтән мәҗлис бүлмәсе кунаклар белән тулган. Ләкин патша кунакларны карарга чыккач, анда бәйрәм киеменә киенмәгән бер кешене күреп алган. Патшаңа, дус, син ничек бында бәйрәм киеме кимишә килдең дигән. Тегесендә эшмәгән. Шуннан соң патша хезмәтчеләренә аяқ кулларын бәйләп, караңгылыкка чыгарып ташлагыз. Анда ялау һәм тиш шыкырда тубылыр дигән. Шакырылганнар күп, ләкин сайланганнар аз. Кайсарга салым түләү хакында сорау. Шуннан соң фарисилар китеп, Гайсаны ничек сүздә электрге икән дип киңәшләштеләр. Алар үзләренең шәкиртләрен Хирут тарафтарлары белән бергә Гайса янына җибәрделәр. Устаз диделәр алар. Синең туры сүзле булуыңны һәм Аллаһ юлына хакыикат кушканча ирәтүеңне без беләбез. Син берәүгә дә да ярарга тырышмыйсың, чөнки кемнең кем булуы сиңа мөһим түгел. Шуңа күрә әйтшебезгә, син ничек уйлыйсың? Кайсарга салым түләү рөхсәт ителәме әллә юкмы? Әмма Гайса аларның явыз ниятләрен билеп, нәрсәгә дип сыныйсыз сез мине 200-ләр дип җавап бирде. Салым түли торган акчаны миңа күрсәтегез. Алар аңа динар бирделәр. Монда кимнең сүрәте төшерелгән, кимнең исеме сугылган дип сорады алардан Гайса. Кайсарныкы дип җавап бирделәр тегеләр. Димәк, Кайсарныкын сарға ә алллаһы нықын алллаыға берегіз — деді шуннан саң ларға ғаәйсә. Б сүзләрен штеп алар хайран қалдылар һәм аны қалдырып киттеләр. үедән терлюу турында сырау. Шол о кенне ғаәйсә янына саддукилар килар Алар исә үлиләрнең терелеуін инқар итәләр ді. Алар ғаәйсәгә мындай срау бирделәр Ыстаз Муса қанунда әйткән әгәр берәү ата болу бәхетенә ирешмичә үлеп китсә, аның тыл хатынына бер туғаны иленсин һәм үлгән бер туған кардәшенең нәселен дәвам иттерсин. Менә арабызда бер туған җиде ир кардәш бар иде. Беренчесе бала күрмичә хатынын туғанына хатынлыкка калдырып үлеп киткән. Икенчесе, өченчесе дә һәм барлык җидесе белән шулай болған. Ахырда хатын үлеп киткән. Шулай булгач, үлеләр терелгән вакытта ул аларның кайсысының хатыны булачак җидесе дә аның ире булган бит сез ялгышасыз чөнки изге язманы да аллаһы кодрәтендә белмисез дип җавап берді гайсә үлеләр терелгәндә алар өйләнмәсләр дә кияүгә дә чыкмаслар алар күктәге фәрештәләрдәй булачаклар ә үлеләрнең терелү мәсьәләсенә килгәндә Аллаһының әйткәннәрен сез укымадыгызмы ни? Ул Мин Ибраһим Алласы, Исхак Алласы һәм Яхуб Алласы дип әйткән. Аллаһы үлеләр Алласы түгел, ул тирләрнеке. Гайсәне тыңлаган халык аның иратуларына таң калды. Иң мөһим әмер хакында сорау. Ғәйсәнең саддокиларыны өндәшмәслег етеү ишеткәч, фарисейлар бергә йылдылар. Аларның бірсі, берсе қанун белгеші, анысынарға теләп, ыстас. Қанунда қайсы әмер иң мөхиме» деп ұрады. Раббы Аллаңны бөтен йәгең. Бөтен жаның һәм бөтен ақылың белән ярат, деді Бу, бірінші һәм иң мөһим әмер. Икіншісі дә шунданы юқ. Якыныңны үеңне яраткан кебек ярат. Бітін Муса қануны һәм пигамбәрләр шушы ике әмергә нигезләнгәннәр. Мәсих Давуд угылымы? Фарисилар бергә йылгач ғәйсә алардан бұлай деп сорады. Сіз мәсих хакында нәрсә уйлисыз. Шығышы бойынша ул кем угылы? Давуд угылы» деп жаа бирделәр алар. Әне чен изге рух белән илһамланып, Мәсихне хакимим дип атаған, ул бит булай дигән. Раббы минем хакимимә дошманнарыңны синең аяқ астына түндергәнче минем уң яғымда утырды. Шулай итеп, Давуд аны хакимим дип аты икән, нишигендә ул аның угылы була ала. Бер кем аңа җавап кайтара алмады. Шушы көннән алып бер кеше дә Гайсадан нәрсә дә булса сорарга батырчылык итмәде. Маттай 23-нче бүлек. Гайсаның канун билгечләреннән сакланырга кушуы. Шуннан соң Гайса халыкка һәм үзенең шәкиртләренә мөрәҗәгать итте. Муса урынын фарисеилар һәм канун билгечләре алдылар. Шуңа күрә аларның сезгә кушканнарын тыңлагыз һәм үтәгез. Әмма алар кебек эшләмәгез. Шәнкяләр үзләре редкәннәр буенча гамәл кылмыйлар. Алар кешеләр җилкәсенә авыр йөкләренә бергә бәйләп салалар. Аүзләре, бармаклары белән дә кыймылдатырга тиләмиләр. Нәр сәгнә эшләсәләр дә аны кешеләр күрсен дип эшләләр. Алар да гәләр салган тартмачыкларны зурайталар, кием-шукларын үзен айталар. алар иң түрдә гыйбадатханәләрдә дәрәҗәле урыннарда утырырга яраталар. Майданнарда үзләренең ихтирам белән сәләмләүне һәм кешеләрнең аларны остаз дип атауларын яраталар. Ә сезне ұстаз дип атамасыннар, чөнки сезнең тик бер ұстазығыз бар һәм сез бер-берегезгә туганнар. Җирдә ата дип бер кемне дә атамагыз. Сезнең бер генә күктәге атагыз гына бар. Сезне насихатчы дип тә атамасыннар, чөнки бердән бер насихатчыгыз Мәсих. Ә арагыздагы иң биеге сезнең өчен хезмәтше булсын үзен үзе күтәрүшене Аллаы түбәнсетер ә үзен түбәнсеткәнне Аллаы күтәрер. Каайгы сзгә канун белгешләре һәм фариилар, ике йөлеләр, сізз кешеләрдән күкләр патшалығын бикләп қясыз, Үегіз дә кермисіз, керергә теләүчеләрне дә керттырмисіз. Каайғы сзгә канун белгешләре һәм фариилар, ике йүзделләр, тик берәүне генә болса да үегіз тотқан иманға титерер үчен сез диңгезләр һәм коры ашау аша үтәсез. Ә инде берәрсен китерсәгез, аны үзегезгә караганда да җәһәннәмгә иклетә тә итәсез. Кайгы сезгә сукыр суқыр башчылар, сез Аллаһ йорты белән ант иткәннең анты бер нигә дә тормый, ә Аллаһ йортының алтыны белән ант итсә, ул антын үтәргә тиеш дип иретәсез. Сукыр ахмаклар, кайсысы мөһимрәк? Алтынмы, әллә алтынны изги төше Алла хәйртәме? Тагын әйтәсез, мәзбәх белән ант иткәннең анты бер нигә дә тормый, ә мәзбәхтәге бүләк белән ант итсә, ул антын үтәргә тиеш. Сукырлар, кайсысы мөһимрәк? Бүләкме, әллә бүләкне изги төше мәзбәхме? Шуңа күрә, мәзбәх белән ант итүче кеше аның белән дә, аның үстендәге бөтен нәрсә белән дә ант иткән була. Аллаһ хәйртә белән ант итүче кеше аның белән дә, аның ичендә яшәүче белән дә ант иткән була. Күк белән ант иткән кеше Аллаһа тәхте һәм анда утыручы белән ант иткән була. Кайгы сезгә канун билгечләре һәм фарисейлар, ике йөзлеләр, сез битникне, укропны, ак анисне гышыр садакасы итеп бирәсез. Ә канундагы иң мөһим нәрсәне гадиллек, шәфкатьлек һәм тугрылыкны читтә калдыргансыз. Менә буларны үтәргә һәм канунның башка эшләрендә унутмаска кирәк иде. Суқыр юлbaşчылар, сез шыркены сүzip аласыз, Қайғы сізге ә ютасыз. Қойгы сезгә канун билгечләре һәм фарисилар, 200 дәләр, кәсәләрнең һәм сауатларның тышкы ягын си стартасыздыр. Ә әшисе, кемсезлек һәм тотнақсызлык белән тулы. Суқыр фарисей Элек кәсәләрнең ишен си старт. Шул вакыттагына аның тышы да си ста Кайгы сезгә, канун белгечләре һәм фарисилар, ике йөзлеләр, сез агартылган төрбәләр кебек, тыштан алар матур булып күренәләр, ә эшләре исә мәйит сөякләре һәм төрле шакшылык белән тулы. Сез дә шулай ук тыштан кешеләргә тақва булып күренәсез, ә ишегез тулы ике йөзлелек һәм канунсызлык. Кайгы сезгә, канун белгечләре һәм фарисилар, ике йөзлеләр, сез Peygamberler için türbeler tüzisiz, hem takvalarının Qabr heykanlaryn bizisiz. Siz ata-babalarımız şırında yaşagan болсақ, onlar bilen birge peygamberlärinin қанын tügüdä қатынашмаған болыр idik diisiz. Şulay itip özigizgä qarşı özigiz şahidlik Сіз, Siz peygamberlärnə oturışı ata-babalarınıznıñ oğulları, şulay ata-babalarınız başlağanını tul ulandırığız. Siz yılanlar hem yılan tüqimi. Siz cehennem hükimindən Шуңа күрә мин сезгә пигамбәрләрне, ақыл иелерен һәм канун билгечләрен җибәрәм. Бирәүләрен сез үтерерсез, хашқа кадакларсыз, башкаларын гыйбадат камчылатып, шәһәрдән шәһәргә куарсыз. Шулай итеп, бөтен тақваларның җирдә төгелгән каны башыгызга төшәчәк. Тақва хабил каныннан алып, мәзбәх белән изге йорт арасында сез үтергән Барахия уғылы Закария қанына қадар. Сізге хақ сөз әйтем. Бұларның һәммәсе шушы бұғын кішіләріне түшәшек. Иерусалим, пиғамбәрләріні өтіруші һәм қызуырыңа жибәрілгенлеріні ташлар атып қинаушы Иерусалим, қыш өзінің балаларын қонатасына жиған кібік, мен де қалқыңыны неше атап қыршылай бірге жиярға тіләдім. Әммәсіз, Иерусалим кешеләре қаршы келдігіз. Инде менә изге йортыгыз ташландык хәлдә калыр. Сезгә әйтәм, Раббы исеменнән килүче мөбәрәктер дип әйтми торып, мине күрмәссез. Маттай 24-нче бүлек. Аллаһ йортының җимерилүе. Гайса Аллаһы йортынан чыгып киткәндә, аның ихтибарын Аллаһы йортының биналарына юнәлтер янына шәкертләре килделәр. Әгъисә, буларның һәммәсендә күрәсезме диде. Сезгә хак сүз әйтәм. Мында, таш үстендә таш калмаячак. Бар нәрсә җимерләшәк. Ахыр заман билгеләре. Гайсә үзегенә зәйтүн тавында утырганда янына шәкертләре килде. Әйтәле безгә, бу хәлләр кайчан булыр икән? Бе синең килууеңе һәм бұдыньяның бөтәшәген нинди билге аша беләшәк бз деп срадылар алар. Ғәйсә жауап берді. Каарақзаны. алдаасындар үзегізіне, чки күпкләр үзләрен минем исем белән атап килеп, мин мәсих диәрләр һәм күпләрне алдарлар. Сіз яқындағы суғышылар ауазын һәм йырақтағы суғышылар хақында хәбәрләр ишетерсез, қаарағыз, құрықмағыыз, шулай болаға тееш. Әмма моның белән генә бетмәс әле. Халык халыкка һәм патшалык патшалыкка каршы чыгар, төрле урыннарда ачлык һәм җир тетрәүләр булыр. Әмма буларның барысы тулғақ тоту газапларының башыгына. шу вакытта сезне газаплауга душар итәрләр һәм үлемгә тартырлар. Бүтән халыклар да минем өчен сезгә нәфрәтләнер. Шул вакытта күпләр иманнан васкишер бер-бирнә хыянат итәр һәм нәфрәтләнер. Ялган пигамбәрләр күбәеп, күпләрне алдар. Явызлык артканлыктан күпләрнең мәхәббәте суыныр. Әмма ахырга тиклеше дигән кеше котылар. Барша халыкларга дәлил итеп, патшалық хакындагы бу яхшы хәбәрне бөтен җиһанда таратырлар. Менә шуннан соң ахыры килер. Шуңа күрә сіз Даниил пигамбар язған, ташландык хәлгә китерә торган нәҗис нәрсәнең изге урынында торуын күргәч, бу сүзләрне укыган кеше аңласын, яһудия җирендәгеләр тауларга качсыннар. Ий төбәсендәгеләр әйберләрен алырга дип игә төшеп тормасын. Кырдагылар исә ис киемен алырга иенә кайтмасын. Ул көннәрдә авырлы һәм балаймызган хатыннарга кайгы, качыугыз кышка һәм шимбә көннә туры килмәсен дип дуа кылыгыз. Чөнки ул вакытта дөнья яратылганнан бирле бүгенге көнгә кадәр булмаған, һәм киләчәктә дә булмаячак зур афәт килер. Әгәр ул көннәр кыскартылмаса, һич кем исән калмас иде. Әмма сайланганнар хакына ул көннәр кыскартылачак. Әгәр сезгә шул вакытта кара мәсих менә яки ул тигендә деп әйтсәләр, ышанмагыз. Чөнки ялган мәсихләр ва ялган пигамбәрләр килер. Әгәр килеп чыкса, хәтта Аллаһы тарафыннан сайланганнарны алдамакшы Искит кеше галеметләр һәм мөгҗизалар күрсәтә. Мина мин сезгә барысы хакында алдан әйтәп куйдым. Шула әйтәп әгәр, "Хуара ул шулдә" дисәләр, анда бармагыз. Яки мина ул ике булмаларда дисәләр, ишанмагыз. Чинки, әдем огылының килүе күкне кыншыгыштан кынбатышка кадәр яшин ярып үткән кибек булыр. Мәй ит קайда булса, ул шунда җыелыр. Шунда ук Ул көннәрдә гафәттән соң кояш каралар, ай яктыртмас, күкләрдән йолдызлар кыйылар һәм күк җисемнәре тетрәнер. Шул вакыт әдәм угылының билгесе күренер. Аның күк бултлары өстендә кудрат ва дан белән килүен күреп, җирнең бөтен халыклары кычкырып, бик нык кайгырырлар. Әдәм угылы фәриштәләрен кечле быргы тавышы белән җибәрер. Алар дөньяның дүрт тарафыннан Җирнең бер шитыndan башлап, 2нче шитына кадәр аның сайланганнарын зиярлар. Мина инҗир агачына күз салык. Бирләре бүртеп яфрак яра башласа, сез тиздән җай җитәсен беләсез. Бунда да нәкъ шулай. Бу хәлләрнең гәмәлгә арышуын күргәндә билеп торгыз. Ул вакыт якын, инде ишек төбендә. Хак сүз әйтәм сезгә. Булар һәммәси гәмәлгә ошканчы бүгенге буын әле юкка чыкмас күк һәм җир юкка чыгар, әмма минем сүзләрем һич кайшан юкка чыкмас. Көне һәм сагаты билгесез. Ул көннең һәм сагатының кайшан җитәсен һич кем белми. Күктәге фәрештәләр дә, угыл Бу турда бар тик ата гына белә. Нух көннәрендә нишек булса, адам угылы килгән вакытта да шулай булачак. Туфан алдыннан кешеләр ашаганнар, ишкәннәр, үләнгәннәр һәм киевгә чыкканнар, Нух кимәгә кергән көнгә кадәр шулай дәвам иткән. Туфан килеп, барында агызып киткәнгә кадәр алар нәрсә буласын аңламаганнар. Адам угылы килгән вакытта да нәкъ шулай булачак. Ул вакытта кырда ике кеше булар. Берсе алыныр, икенчесен калдырырлар. Бір кул тигермәндә тартучы ике хатынның берсе алыныр, икенчесен калдырырлар. Шуңа күрә уяу булыгыз. Хакимегез кайсы көндә киләшәген сез белмисез бит. Шуны аңлагыз. Йорт хуҗасы каракның тинлә белән кайсы сагатта киләсен белсә, йокламыша, аңа үз йортына кирегә ирек бермәс иде. Шуңа күрә сез дә әзер булып торыгыз. Адам угылы сез уйламаган сагатта киләшәк. Шулай итеп хезмәтчеләргә ризыкны үз вакытында эләшү өчен хуҗа тарафыннан башлык итеп куелган ышанышлык һәм акыллы хезмәтче нинди буласын. Хуҗаса әйләнеп кайтып, аның шулай эшләвен күрсә, менә шул хезмәтче сәгадәтле. Сизгә хак сүз әйтәм. Хуҗасаны бөтен милкене башлык итеп куяр, ләкин ул хезмәтче ношар булса һәм хуҗам тиз кайтмас әле дип уйлап, башка хезмәтчеләрне кыйный, үзе ишкечләр белән ашап ишә башласа, хуҗасы ул китмәгән көндә һәм уйламаган сәгатьтә кайтып керер дә, аны жазаға тартыр һәм ике йөзлеләр белән бер язмышка душар итәр анда йылау һәм теш шыкырдату булыр маттай егерме бишенче бүлек ун кыз хакында гыйбрәтле хикәя күкләр патшалыгы ул вакытта менә нәрсәгә охшар күз алдыгызга китерегез ун кыз кулларына яктырткычлар тотып кияү каршыларга чыккан Бишесе ахмақ қалған бишесі исә ақыллы болған ахмақлары яқтытқышларын алғанлар ә май алмағанлар. ақыллары исә яқтытқычлар белән бергә шүлмәкләрдә майды алғанлар. Кияу тотқарланғанлықтан қызлар йықымсыры башлаған һәм йықлап та кеткәннәр. төн уртасында кейәу килә аны қаршыларға шығыыз деп қышқырған тауыш иштелген шул вақытта бөін қызлар уянып китеп. Яқтыртқычлары яхшырак гән сән ишин аларны рәтләгәннәр. Ахмақлары ақылларға безнең яқтыртқычларыбыз сүнә, бізге біраз май биргәчә дип әйткәннәр. Ақыллары, юк, бізнің май бөтен безгә дә җитмас. Иң яқшысы сатыпчыларга барып, май сатып алыгыз дигәннәр. Әмма алар сатып алырға деп киткән арада кияу килеп җиткән. Кияуны коршылау өчен барында әзерләп куйган кызлар аның белән туй мәҗлесенә киткәннәр. Һәм алар артынан ишек ябылған. Аннан соң калган кызларда килгәннәр. бізге безгә аш шале дип әйткәннәр алар. Ләкин ул хақсызсызга әйтәм, мин сезне белмим дип җавап кайтарган. Шуңа күрә уя болыгыз, сіз бит күнендә сагатьндә белмисез диде гейсе. Хезмәтчىلәргә бирелгән акчалар турында гыберәтле хикая. Ул вакытта булай булар. Бир кеше чит хезмәтчеләрен чакырып алып, аларга үзенең милкен ишанып тапшырган. Һәр кайсына сәләтенә карап, берсенә ул 5 талант, икенчесенә 2 талант һәм өченчесенә 1 талант күләмендә акча калдырган. Әүзе китеп барган. 5 талант алганы шунда укышка киришеп, тагын 5 талант казанган. 2 талант алганы да шулай ук тагын 2 талант казанган. Ә 1 талант алганы исә китеп хуҗасының акчаларын яшереп җиргә күмеп куйган. Күп вакыт үткәннән соң хезмәтчеләрнең хуҗалары әйләнеп кайткан һәм алардан хисаплашуларын таләп иткән. 5 талант алганы тагын 5 китергән хуҗам дигән ул. Син миңа 5 талант бердиң. Кара, мин тагын 5 эшләп таптым. Хуҗа саңа булай дигән. Яхшы эшләгәнсең. Син яхшы һәм ышанычлы хезмәтче. Кичкене эштә син ышанычлы булдың мин сиңа зурысын йөкләрмен. Килеп хуҗаңның шатлыгын уртаклар. Икі талант алганы да килеп, хуҗам, син миңа икі талант бердің. Менә мин тагын ике талант эшләп таптым дип әйткән. Хуҗа саңа булай дигән. Яхшы эшләгәнсең. Син яхшы һәм ышанычлы хезмәтче. Кичкенә эштә син ышанычлы булдың, мин сиңа зурысын йөкләрмен. Килеп хуҗаңның шатлыгын уртаклар. Инде бер талант алганы килеп әйткән. Хуҗам, мин синең каты бәгырьле кеше икәнеңне белдем. Үзең шешмәгән җирдә урасың, утыртмаган җирдә җыясын. Мин синнән курыктым һәм акчаңны җиргә күмдем. Менә алар, ал үзеңнең акчаңны. Ә хуҗасы булай дип җавап кайтарган. Яраксыз һәм ялқау хезмәтче. Үзем шешмәгән җирдә уруымны, утыртмаган җирдә җыюымны белдем. Сиңа акчаларымны әйләнешкә киртергә кирәк иде. Мин әйләнеп кайткач, үземнекен табыршы белән алган булыр идем. Шуннан хуҗа сөзен дәвам итеп, аңардан бер талантны алыгыз да 10 таланты булганга берегіз. Чөнки кимдә бар булса, аңа тагын бирелер һәм аның артыгы белән булыр. Ә кимдә юк икән, аның булган нәрсәсе дә тартып алынар. Ә бу булдыксыз хезмәтчене тышкы караңгылыкка чыгарып ташлагыз. Анда ялау һәм тыш шыкырдату булыр диде булачак хөкем. Әдәм уғылы үз даны һәм барлық фәрештәләре белән килеп, шәһрәтле тәхетенә утырашак. Барша халыклар аның хызуруна китерелер. Ул көтүче сарыкларны кәҗәләрдән айырғандай, кешеләрне икегә айырашак. Сарықларыны уң ягына, кәҗәләрне исә сул ягына бастырыр. Шунда уң ягында торучыларга патша килегез. Атамнан фатиха алганнар, дөнья яратылган көннән бирле Сезнең өчен әзерләп куйган патшалықны мирас итеп алыгыз. Оаш идем ашаттыгыз. Сусаган идем ишерттегез. Мусафир идем сыйыныр урын бирдегез. яланғаш идем киендердегез. Ауру идем кайгырттыгыз. Зинданда идем яныма килдегез дип әйтер. Шунда тақвалар, хакимебез, синең ач булуыңны күреп без кайшан ашаттык. Сусаганыңны күреп кайшан ишерттек. Синең Мсафир болуыңыны к көреп қайшан сыйыныр ұрын бирдік, яланғач болуыны к көреп қайшан ейінндердік, ауырғаныңны һәм зинданда утыррғаныңны көреп қайшан яныңа бардық деп сұрарылар. Патшаларға жаабында сізге хақ сүз әйтәм. Кешкіненә туғаннарының бірсенә нәрсәгененә эшләген муұсағыз да миңа эшләген боласыз деп әйтер. сул яғында тырушларға әйтер, Китегіз янынымнан иблискә һәм фәрештәләренә билгеләп куелган мәңгелек утка барыгыз. Чөнки аш идем, ашатмадыгыз, сусаган идем, ишертмәдегез, мусафир идем, сыйныр урын бирмәдегез, яланга шидем, киендермәдегез, аурганда һәм зинданда утырганда яныма килмәдегез. Шунда тигеләре дә, хакимебез, без кайчан аш булуыңны, сусауыңны, мусафир, яланга аш, булуыңны, зинданда утыруыңны күреп сиңа ярдәм итмәдек дип сорарлар. Шул чакта ул сезгә хак сүз әйтәм. Бу кичкене туганнарымның берсенә эшләмәгән нәрсәне миңа да эшләмәдегез. Алар мәңгелек жазага атаквалар мәңгелек тормышка юнәләшек. Маттай 26 бүлек. Гәйсәне үтерү ниете. Гайсә бу сүзләрен тәмамлагач шәкертләренә: "Ике көннән Кутлу бәйрәме буласын сез беләсез. Ул көннәрдә адам угылын хашка кадакларга тапшырачаклар" дип әйтте. Шул вакытта баш руханилар һәм халык үлкәннәре Кайфас исемле улы рухани сарайында җыелдылар да, Гайсәне хәйлә белән кулга алып үтерергә сүз куйдылар. Ләкин халык арасында алыш килеп чыкмасын өчен бәйрәм вакытында ярамас дидләр алар. Гайсаны бәйт әниядә майлау. Гайса бәйт әниядә махаулы Шимонның иендә иде. Улан да ашап янына бик кыйммәтле хуш исле май салынган алибастр савыт тотып, бер хатын килде. Һәм майны Гайсаның башына койды. Ә моны күргән шәкиртләре ашуланып, майны нигә алай әрәм итәргә дидләр. Ул майны зур сатып, оқшасын фәҡирләргә өләшергә була иде бит. Әммә шәкертләрнең ҡәнәғәтсезлеген белгән Ғәйсә, «Бу хатынны ник битәрлисез? Минем өшен ул изге эш эшләде. Фәҡирләр һәр ваҡыт сезнең белән бит. Мин исә, сезнең белән һәр ваҡыт булмам. Ул хатын тәнемә май ҡыйып, мине күмәргә әзерләде. Сезгә хаҡ сүз айтам. Жир бу яҡшы хабар килеп ирешкән һәр пешмағында — әлеге хатынны иске алып, аның нәрсә эшләү хақында сөйләячәкләр диде. Яһуданың Гайсәгә хиянат итүе. Шуннан соң 12 шәгыртның берсе Яһуда Искариот баш руханнылар янына барып, "Әгәр сезгә Гайсәне тапшырсам, миңа нәрсә бирерсез?" диде. Алар аңа 30 күмеш тәңкә санап бирдләр. Шушы вакыттан алып ул ол Гайсәне аларның кулларына тапшырыр өчен җай чыкканны көтеп йөри башлады. Гайсаның кытылу бәйрәме ризыгын соңгы тапкыр ашавы. Төше күмәш бәйрәменең беренче көнендә шәкертләре Гайса янына килеп, кытылу бәйрәме хөрмәтенә табынны синең өчен кайда әзерләвебезне тилисең дип сорадылар. Гайса шәһәрдәге шул-шул кешегә барып, булай әйтегез. Билгеләгән сагатым якынлашып килә. Шәкертләрем белән кытылу бәйрәме ашын синдә ашармын дип әйтте остазыбыз диде. Шәкертләре Гайса кушканны үтәдләр һәм Кутлу бәйрәме табынын әзерләделәр. Кеш җиткәч, Гайса 12 шәкерте белән бергә табын янына утырды. Алар ашап утырган шақта Гайса: "Мин сезгә хак сүз әйтәм. Арагыздан берәү миңа хиянат итәчәк" диде. Алар хафага төшеп, бер сартыннан берсе: "Хакимем, мин түгелдер бит" дип башладылар. Аулаларга булай дип җавап бирде. Минем белән бер савыттан ашаучы кеше миңа хиянәт итәчәк. Изге язмада язылганча, адам угылы китә. Әмма адам угылына хиянәт иткән кешегә ни кайгы? Ул кеше бүтән ләйдә тумаса, аның өчен яхшырак булыр иде. Шуннан соң хиянәт итәчәк яһудә аңардан "Устаз, мин түгелдер бит" дип сорады. "Мана син үзең әйттең" дип җавап бирде Гайса. Оша бутырғанда Гайса икмәк алып шикрана кылды һәм аны сындырып шәкертләренә бирде. Алып ашагыз. Бу минем тәнемдер диде ул. Аннары кесәне алды һәм шикрана кылып аларга сузды һәм шуңардан ишегез. Барыгыз да ишегез. Бу гынаһлар кичерилсин дип күпләр өчен түгелә торган қанымдыр. Бу қан Аллаһы килешуын раслый. Сизгә әйтәм. Бүгеннән алып Атам патшалығында сізнең бән бергә яңы шараб шәрреккен житми тырып мин инде езем шәрәп ешмәәшәкмен дейді. Мтхиә жырлағаннан соң алар зәйтн тауына киттеләр. Петтерні ваз киәшәген ғаәйсәнең алдан әйтеуі. Шунда ғаәйса аларға изге язмада көтөіне суғып йығармын һәм сарықлар таралышыр деп азылған шә сіз барығызда бүтіндә миннән баш тартырсыз мин терелеп торганнан соң сездән алда галилияга бара торырмын дип әйтте. Петр исә синнән һәммәсе баш тартканда да мин һич қайшан баш тартман дип каршы төште. Ләкин Гайса аңа сиңа хак сүз әйтәм. Бу төнне әтәш кышкырганчы син миннән өч тапкыр ваз кичәшәксең дип әйтте. Синең белән бергә үләргә туры килсә дә мин синнән һич кайчан ваз кичмәячәкмен диде Петр башка шәкертләрдә шулай диештеләр. Гайсанның Гитсимәни бакчасында дуга кылыбы. Шуннан соң Гайса шәкертләре белән Гитсимәни дип аталган урынга килде. Шунда ул аларга мин тигендә барып дуга кылыйм. Сез шушында утырып торыгыз дип әйтте. Ул үзе белән Петрне һәм Зибидәйнең ике угылын яртып алып китте. Аның күңелен согыш һәм шым билеп алды. Ул Йөрәгемне үлем сагышы басты. Шушында китеп торыгыз һәм минем белән бергә уяу булыгыз диде. Ул читкәрәк китте дә җиргә йөз түбән капланып қылды. кылды. Атам, әгәр мөмкин булса, бу газаплар кәсәсе мине читләтеп үтсә иде. Хәер, мин теләгәнчә түгел, син теләгәнчә булсын. Гайса шәкертләре янына әйләнеп килгәндә, аларның йоклап ятуын күрде. Нишек сез минем белән бергә бір сәгатьтә уя утыра алмадыгыз диде ул битергә. Уяу булыгыз, вәсвәсәгә душар булмас өчен дуа қылығыз, Рух кичле, әтән зәгыйфтер. Гайса тагын икенче тапкыр читкә китеп дуа кылды. Атам, миңа бу кәсәне ишмишә үткәргә мөмкин булмаса, синең ихтиярың буенча булсын. Әйләнеп килгәч, аларның тагын йоклауларын күрде күзләрен йықы басқаны иде. Аларны калдырып, Гайса тагын шиткәрәк китте һәм 3нче тапкыр шулык сүзләрне әйтеп дуа кылды. Шуннан соң шәкертләре янына әйләнеп килеп, аларга: "Сез һаман йоқлыйсызмы? Ял итәсезме? Менә әдәм угылы гынахлылар кулына тапшырылачак вакыт җитте. Тырыгыз, киттек. миңа хиянат итүче килә" дип әйтте. Гайсаны кулга алу. Гайса әле әйтеп тә битермәде, 12 шәкертнең берсе Яһуда килеп чыкты. Аның белән бергә баш руханилар, өлкәннәр җибәргән күп санлы халык төркеме, кылычлар һәм шукмарлар күтәреп килделәр. Хиянәтче: "Мин кемне үпсәм, шул Гайса булыр, аны кулга алыгыз" дип алар белән алдан сүз беркиткән иде. Яһуда туп-туры Гайса янына килде. Исәнме устаз дип Гайсаны үбеп алды. Әмма Ғайса аңа, «Син нәрсә әшін келген болсаң, шуны үшлә, дустым» дейді. Шуннан соң, Яхудә белән болған кешеләр алға шықтылар һәм Ғайсаны қулға алып сақ астына қойдылар. Ғайса белән болғанларның бірсі қолын созып, қылышын шығарды һәм ұлуқ рухани қызметшіне сілтәніп, аның құлағын шабып үзді. Шунда Ғайса аңа, қылышыңны қынына тығып қой. Қылыш алушы әр кім қылыштан болыр, әллә мин атама мөрәжәғәт итә де алмыйм дип уйлыйсыңмы? Ул шунда ук миңа 12 гаскәрдән дә артыгырак фәрештәләрен җибәргән булыр иде. Әмма ул вакытта изге язмаларда булар булырга тиеш дип язылганнар ничек гамәлгә ашсын дип әйтте. Шуннан соң гайсә халык төркеменә булай диде. Юл басар татарга чыккандай, минем янга кылыч һәм шукмарлар күтәреп килгәнсез. Һәр көнне Аллаһ йортында утырып гылым бирдем. Әмсіз мине құға алмадығыз. Әммә болр һәммәсе пиғаәмбәрләрнеңң язғаннары ғәмәлгә ашсын үын болды. Шул вақыт барлық шәкітләре аны қалдырып қашып киттеләр. Ғәйсә юғары киңәшмә қаршында. Ғәйсәне құғалған ешләр аны ылыұрухани ккәәфәс янына китерделәр. Анда қанул бгішләрі һәм өлкә нәр йылған идейінде Ә петтерриссә артқ қалы. Олуқ руханының ішіг алдына қадар ғайса артындан барды. һәм ішкә кіріп бұларның хәммәсінің нәр сәбілән бітуін көрірігә теләп қызметшілер белән бергә утырды. Ә, баш руханилар һәм бітін юғары кенәшмә, ғайсаны өтірті үшін аңа қаршы ялған шахитлық үзләді. Әммә, күп ялған шахитлар келіп ялған да, бір ненде ғайып таба алмадылар. Ниһайәт, шахитлық көрсәтіп, ікі кіші шықты. Алар бу кеше мин Аллаһ йортын җимирип, эш көн ичендә яңадан тизи алам дип әйтте диделәр. Шуннан улуг рухани тирып, Гайсәгә аларның сиңа каршы әйткән сүзләренә берничә тә җавап бермисеңме дип сорады. Әмма Гайсә эндәшмәде. Шуннан соң улуг рухани аңа мен гитри Аллаһ исеме белән әйтергә индимин. Әйт безгә, син Мәсих Аллаһ угылымы диде. Гайсә аңа мыны син үзең әйттең. Әммә мин сезгә әйтәм. Кыдрәт ясының уң ягында адам угылының утыруын һәм күктәге булытлар өстеннән килүен күрерсез дип әйтте. Шунда Алух рухани үстендәге киемен йыртып җибәреп, "Кәфирләнү бу, тагын нинди шаһидлар кирәк безгә? Кәфир сүз силәвен хәзер үзегез ишеттегез. Бу хакта сез нәрсә уйлыйсыз?" диде. Ул гаепле һәм уларга тиеш дип җавап бирделәр калганнар. Шоннан соң алар Гайсаның битенә төкрдләр һәм кыйнадылар. Башкалар соқтылар, һәм: "Әй Мәсих, пигамбарлык итеп әйт безгә, сиңа кем сукты?" диделәр. Петрнең Гайсадан вас кишеве. Петр исә тышта ишек алдында утырайды. Янна Янына хезмәтче кыз килеп, "Синдә бит Галилеяле Гайса белән идең" диде. Әмма Петр аларның бар салдында вас кишеп, "Мин синең нәрсә хакында сөйләвеңне белмим" диде кап қоянына аны 2нче хезмәтсе киз қыз күреп, анда торучыларга "мине бу кеше насаралы гайса белән булган" дип әйтте. Петр тагын ан иттеп ваз кичте. "Мин ул кешені белмим." Браздан шунда басып торган кешеләр янына килеп, "Син шыннан да аларның берсе бит, нишек сөйләшүңнән белinib тора диделәр алар. Шунда Петр Аллаһа белән ан итә башлады һәм "Мин ул кешені белмим" дип әйтте нәқ шул вакытта әтәш қышқырды. гайсәнең әтәш қышқырғаншы син миннән өч тапкыр ваз кичәчәксең дип әйткән сүзләрен петер исенә төшерде дә урам якка чыгып ашы күз яшьләре түкте маттай егерме җиденче бүлек гайсәнең пилатка тапшырылуы иртән иртүк барлык баш руханилар һәм халык өлкәннәре киңәшләшеп, Гайсаны үтерү турында сүз куйыштылар. Аны бәйләп идарәче Пилатка алып барып тапшырдылар. Яһуданың үлеме. Гайсага хыянат иткән яһуда аның үлемгә хөкем ителүен белгәч, эшләгән эшенә үкинеп, баш руханиларга һәм өлкәннәргә 30 кимиш тәнкәне кайтарып биреп, гынаһ кылдым мин ғайыпсыз кішіге қиянат еттім дейді. бізге не ол сенің ішің деп жауап берділер тігілер ол тәңкәләрні алла йортында атып бәріп шығып китті дә асылынды баш руханилар тәңкәләрні алып бұларны алла йортындағы хәзинәгә салуу қанунға сыймый бу қанлы тәңкәләр дидиләр алар киңәшләшеп бу тәңкәләргә үлгән чит ил кешеләрен шүлмәкші қырын сатып алырға деген қорар шығардылар. Шуңа күрә бұл қыр, қуан қыры атала башлады, әм қазіргі күнге қадар шулай атала. Шулай Иримия пиғамбар аша етілген сүзлер ғамәлге ашты. Алар, Исраил халқы тарафыннан аның үшін білгіленген бәйәні 30 күміш тәнкәні алдылар. Әм, Раббы мина қушқанша, ул ақша білен шүлмәкші қырын сатып алдылар. Гайсә Пилат алдында. Гайсә идәрәше каршына бастырылды. Син яһудиләр патшасымы дип сорады аңардан Пилат. Бу синең сүзләрең дип җавап берді, Гайсә. Баш руханилар һәм аны гаепле башлагач, ул аларга җавап бирмәде. Шуннан соң Пилат үзеңә каршы шул кадәр күп гаепләүләрне ишетмисеңме мәллә син дип сорады. Әмма Гайсә җавап итеп бер сүз әйтмәде. Моның белән ул идәрәшене бик ны кәҗәпләндерде. Гадәттәге шәй бәйрәм уңайыннан халык сыраган бер тотқынны азат итә торган иде. Ул вакытта дана киң таралган Барап исемле бер тотқын бар иде. Шуңа күрә халык җылгаш пилаталардан алардан кемне азат итүемне тилисез? Барапнымы әллә Мәсих дип аталган Гайсәнеме дип сорады. Йәүдиләрнең башлықлары ғәйсәдән күнләшкәнгә аны тотып бируләрін пилат біәді. Ул хөкім ите урынында утырған шақта хаатыны аңаБ тәқуә кешегә қаршы бер нәрсәдә эшләмә, бүгін түшемді аның арқасында бикның қазапланды деп хәбәр иттерді. Башыруу хәннилар һәмөлкән нәрисә барапны азат етін ә ғаәйсәне үлем жазасына тартууын тәләбитәргә, деп халықны құтырттылар идәрәче халық төркеменнән сез кемне телисез сезгә икенең кайсысын азат итим дип сорады барабны дип җавап бирделәр алар ә мәсих дип аталган гайса белән нәрсә эшлин дип сорады пилат аны хачка кадакларга дип җавап бирде аларның барысы да ул нинди яуызлы эшләгән соң дип сорады ул аны хачка кадакларга дип тагын итеп кычкырды җыелган халык бер нәрсә дә эшли алмавын, хәтта шуалыш чыгу мөмкинлеген күреп, су китерергә кушты һәм халық алдында кулларын юды. Бу кешенең үлемендә гаибем юк, үзегезгә карагыз диде ол. Аның қаны өчен без һәм балаларыбыз жауаплы булсын деп җавап берді бүтән халық. Шунда Пилат аларга барапны азат итте. Ә гайсәне камшы белән суктыргач, хашка кадаклатырга тапшырды. Ғәсккәриəнең ғаәйсəне Шуннан соң ғаәсккәилләр ғаәйсәнне идәрәшенең сарайына алып кетделләр. Аларның бар ғаәсккәре ғаәйсә терәле йылды. Алар ғаәйсәнен ейимəрен салдырып жете қызыллт түстаге япанча кидерделәр. Шәнешкілі бутақлар таш үреп, башына кидерделәр, уң қолына таяк туттырдылар һәм қаршында тезшүгіп, йәшәсен йәһүделәр патшасы деп мысқылладылар. Аннары гайсәгә төкерделәр, таяк алып башына сугып кинадылар. Мәсхәрәләүләрен тәмамлагач, алар гайсәдән япанчаны салдырып, аңа үз киемнәрен кидердләр һәм хашха кадакларга алып киттеләр. Гайсәне хашха кадаклау. Алар чыгып барганда, Куринидән килгән Шимон исемле бер кешене шыратып, аны гайсәнең хашын күтәреп барырга мәҗбүр иттеләр. Гүлгөтә, ягъни баш сиягы дип аталган урынга килеп җиткәнч, алар Гайсага ут катыш шәраб бирделәр. Ул татып карады, әмма шәргә тиләмеди. Гайсеннән хочка хадақлыгыш алар җиребә салып, аның киемнәрен бүлиштләр. һәм аны анда саклап утырдылар. Гайсеннән баш өстенә гайбен күрсәтүче бу Гайса Яһудиләр патшасы дигән язу бер китеп куйдылар. Аның белән бергә ике юлбасарны да қадақладылар. Бірсен уң яғына, бірсен сул яғына. Үтеп барушылар башларын шайкый-шайкый аны хурладылар. Син Аллаһ йортын җимирип аны 3 көндә төзүче, үзеңне кыткар. Аллаһ угылы болсаң төш хаштан диделәр алар. Баш руханилар да қанун билгечләре һәм өлкәннәр белән бірге аны мыскылладылар. Башкаларны кыткарды, ә үзен ә Исраил патшасы. Төшсен хаштан, шунда без аңа шанырбыз. Ул Аллахыға таяна, әгер ул Аллахыға ярақлы болса, ул шақта аны Аллахы құтқарсын, ул өзен Аллаху ұғылы деп аты бит. Аның білән бірге қадақланған юлбасарлар да, аны шуынды ұқ сүзләр білән мәсқар әләділер. Қайсәнің өлімі Кен ұртасында бітін қапла һәм көндезге сәғәт эшкә ҡәҙәр шулай дауам итте. Ә сәғәт эшләр тирәсендә ғәйсә, «Эли, эли, лима сабақтаны» дип ҡаты итеп ҡышҡырып жибәрҙе. Бу, «Эй, Аллам, Аллам, нигә ташладың син мине» дигәнне аңлата. Анда тырышыларның ҡайберләре сүзләрен ишетеп, Ильясны шаҡыра дейділәр. Шундаларның бірсі егіріп келіп, ғуп кесәген әші шарапқа маншып, аны таяққа әлді, һәм ғайсәге шәргә бирде. Калган кешеләр аңа «Тукта, әйдә қарық, Илья саны қытқарырға келер мекен» дейділер. Әғайсә тағын бір тапқыр қаты етіп қышқырып жан берді. Міне, Аллахы ертіндағы пәрдә үстен асқа қадар уртала йыртылып түшті. Жир тітіреді, таш қиялар ярылдылар. Қабірлер ашылып кетіп, үлген изгілер орасынан көбісі алар каберләрдән шықтылар, Агайса тирилгәш, алар изге Иерусалим шәһәренә кирделәр һәм күпләр аларны күрде. Йөз башы һәм аның белән гайсаны саклаучы гаскәриләр җир һәм башка хәлләрне күреп бик нык курыктылар. Ул шыннан да Аллаһы угылы булган икән дидләр. Анда читтән карап торучы күп хатыннар да бар иде. Алар Гайсәгә Галилеядән ярып килгән һәм аңа хезмәт иткән иделәр. Алар арасында Магдалалы Мәрйәм, Якуб белән Йосыфның анасы Мәрйәм һәм Зибедай угылларының анасы бар иде. Гайсәне кабергә салу. Киш белән Ариматайдан Йосыф исемле бай кеше килде. Ул да Гайсәнең шәкерте иде. Пилат янына килеп, ул Гайсәнең җәсәдин алып китәргә сырады. Шунда Пилат аның җәсәдән Юсуфка бирергә кушты. Гәүдәне алып, Юсуф аны шиста җитен тукымага тирде һәм күптән түгел қияда уйылган кабер мәгарәгә салды. Зур таш тәгәрәтеп алып килеп, кабер авызын тумалады да китеп барды. Магдалалы Мәрйәм белән икенче Мәрйәм исә кабер каршында утыра иделәр. Кабер сакчылары. Икенче көнне ул шимбәкен иде, Пилат янына баш руханилар һәм фарисилар килеп, "Әфәндебез, бу ялганчының исән чагында мин 3 көннән соң тирилтилеп тыргызылачакмын" дип әйткәнен хәтерлибез диделәр алар. 3нче көнгә кадәр каберне сакларга бир, бер. Юк исә шәкертләре килеп, гаудасын урлап китүләре мөмкин. Халыкка ул үлдән тирилтип тыргызылды дип әйтерләр. Һәм бу соңгы ялган дә яманрак булыр сақшыларны алып барып, білгән негіз ше қабірні сақлағыз дейді пилад. Алар барып, қабір ауызын тымалаған ташқа мүхір соғып, қабірні сақларға ғаскариларын қойдылар. Маттай, 28-ші бөлік Қайса Масихның өледен Шимбә Шимбэкін утеп Атнаның бірінші күні таңында, Мағдалалы мәрйәм белән икінші Мэр'ям Қабір мәғарәні қарарға бардылар. Кенәт бик қаты жер тетіреді, шынки Раббы фәріштәсі көктен түшті. Қабір янына келіп, ташын аударып ташылады, әм шул таш үстіне отырды. Оның келуі ешіндей, әкиімнәрі қар кібік ағиды. Сақшылар құрқуларынан қалтырап, өлідей қатып қалдылар. Фәріштә ісі қатынларға бұлай дейді. Құрықмағыз. Мен хашқа қадақланған ғайсәні зләуігізіні білем. Ол мұнда юк. Узе әйткәндәй үліден тірілтіп тұрғызылды. Келегіз мұнда. Ол мұнда ятқан еді қарағыз. Тезерек барып шәкіртлеріне, ғайсә үліден тірілтіп тұрғызылды. Ол сізден алда ғалилейеге бара тұрыр. Сіз аны шунда көрірсіз деп әйтегіз. Мин сізге шуны әйтір үшін келдім. Хатынлар ашыға-шыға қабір янынан киттеләр. Qorqıb həm bik nıq şatlanıb şəkirtlərinə silərgə yigirdilər. Kinət alar aldına qəysə uzi kilib şıqdı. İminlik sizgə deydi ol. Alar qəysə yanına kilib ayaqların qışaqlap aldında tizləndilər. Şunda qəysə qorıq mağız deydi. Barıqız, барырға gəliliyəgə barırğa qoşıqız. шунда məni şunda qürürlər. Qəbir saqçıların Хатыннар киткәш, кайбер сакчылар шәһәргә барып, баш руханиларга булган бүтән хәлне сөйләп бирделәр. Баш руханилар өлкәннәр белән җыелышып киңәшләшкәч, гаскәриләргә күп итеп акча бирделәр һәм аларга без йоклаганда шәкертләре тинлә килеп, гәүдәсен урлап киткәннәр дип әйтегез. Бу хәбәр идарәшегә барып җитсә, бер шылмагыз. Сезнең гаебегез юк дип без аны күндерә алырбыз диделәр. Сақшылар ақшаларын алып, неше қошылған болса, шулай ішләділер. Бұ хабар, яхудилер арасында қазіргі күнгі қадар киң тарала. Гайса шәкіртілері нәр сәршілерге тейішілер. 11 шәкірт исә ғалилияге гайса барыға қошқан тауға китте. Аны күреп алар қаршында тиз шүктілер. Әммі қайбірлері шекленділер. Гайса алар янына килеп бұлай дейді күктә дә җирдә дә бөтен хакимлек миңа бирелде шуңа күрә барыгыз һәм бөтен халыкларны минем шәкертләрем итегез аларны ата угыл һәм изге рух исеме белән суга чумдырыгыз һәм мин сезгә кушканнарның барында үтәргә өйрәтегез шуны белегез мин дөнья беткәнгә тикле һәр вакыт сезнең белән булам